Минем исемем? Әйтте бит, Ния Сыгламова була мен. Театр тәнкитчесе, әдәби бүлек мөдире Камал театрында булып эшлим. Алтын битлек эксперты һәм башкалар. Муса Җәлил премиясе лауреаты һәм тагын бик күп ниләр. Беренчедән без аңларга тиешбез, менә бар андый төшенчә заманча театр. Ярый, ладно. Ихтибар. Аннары мен видео күрсәтә башлыйм, аннары уже конкрет ниләрне күрсәтеп сезгә сөйләрмен. Монда хәзер без кагыйдәләр, менә бүгенге лекцияның, бүгенге очрашуыбызның кагыйдәләр белән таныштырырга тиешмен мин сезне. Чөнки заманча театр беренчедән без әйтеп торырга тиешбез. Нәрсә ул? Һәм нәрсә белән аерыла ул башка театрлардан, башка чырлардан. Һәм икенчедән без бүген менә бу лекция кысаларында тик драма театры турында сөйләшербез. Татар драма театры. Чөнки безнең курчак театрларда бар, опера, балет театрлары, аерым мөстәкыйль проектлар хәзер күбәя башлады. Алар турында без кайбер лаборатория мәсәлән форматы турында мин бераз сөйләрмен, инде менә башкалар теге театр төрләре турында, музыка театры, опера театры, пантомима театры турында, курчак театры турында мин сөйләмим бүген, чөнки вакытыбыз шикле, көне буе сөйләшеп булмый. Бигрәк тә барыбер безгә урысча әйткәндә галопом по Европам барырга туры киләчәк, чөнки материал бик күп һәм безгә сезнең белән бергәлектә ниндер менә шушы төшенчәне заманча театрны ничектер аңларга һәм ачыкларга кирәк булыр. Чөнки мәсәлән, кайбер вакытта син карыйсың спектакльне. Мин бит тәнкитче, миннән сорыйлар. Мин әйтәм, инде бу иске театр дип. Ләкин ул бүген яки кичә куелган әсәр. Ул бит заманча бер яктан, ул бит безнең бер чорында 2019 елда куелган спектакль. Ләкин аның куелган приемлары, алар иске. Нәрсәсен аңлата? Иске театр нинди ул? Һәм заманча театр нинди? Алар арасында ниндер айырма бар дип уйлыйм. Шуңа күрә заманча театр шәхсән минем өчен ул бүген куелган әсәр түгел, ул минем өчен ниндидер таләпләргә туры килә торган театр. Беренчедән, без хәзер телибезме, юкмы, ул безгә карамый, ул шундый өчен барлык, без постмодернистик парадигмада яшибез. Димәк, без күбрәк үткән чырларның контенты, ягъни эштәлеге белән уйныйбыз театрда. Кайбер киная белән, сарказм белән, ирония белән һәм башка шуның кебек ысуллар белән үткән чырларга карыйбыз. Бигрәк тә совет чырына. Чөнки шуны аңларга кирәк. Безнең театрыбыз ул революциягә кадәр барлыкка килде. Ләкин аның төп үсеше, аның чынлап та гөрләп торган чагы, аның үсеш чагы революциядан соң башланды. Чөнки дәүләт статусын алды театр, милли театрлардан бу безнең горурлык өчен чираттагы сәбәп, ул милли театрлардан беренчесе булып академия статусын яулаган 26 елда һәм башкалар. Олимпиада народов СССРда бердән бер автономия республикадан театр катнашты. Безнең театр ул Камал театр, ул вакытта Камал театр исемен йөртмәде, просто Татарский академический государственный театр исемен йөртте. Шунда катнашты 2 спектакль белән, берсе аның Зәңгәршәл, икенчесе аның Бронепоезд 1469 Всеволода Иванова деген тәрҗемә әсәр белән. Инде социализм стилендә язылган ул әсәр.
Менә шулай, ләкин анда шушы әсәрләрдә Кәрим Тинчуринны алсак, Мәнәхи Сәнбәтнеме, башкаларнымы, бигрәк тә Таҗи газетнеме, классик әсәрләребездә, бик күп классик әсәрләребездә үткән тормышны, ягъни революцияга кадәр тормышны шундый теге тискәре яктан бик күп күрсәтелә. Һәм безгә хәзер нишләргә? Инде хәзер безнең дингә, инде хәзер безнең милли тарихыбызга фикеребез, карашыбыз бөтенләй башка. Ләкин пьесалар әйбәт язылган, структура төзелеш ягыннан алар бик төгәл. Димәк, монда ниндидер мөнәсәбәте булырга тиеш. Бүгенге көн үткән көненә мөнәсәбәте. Һәм мин сезгә тәкъдим итәм, шул исәптән беренче чиратта Фәрит Бикчәнтаев куелышында Зәңгәр шәленнән бер изеген күрсәтермен. Араздан итегендә кем ул? Әллә монда килә? Тегендә димитинде кайда? Булдашлар! Соң, Булат иш бу! Бүген кайткан дигәннәр иде, малай. Йөрәге түзмәгән егетне. Gitkende beni de bizi bilen alıp gidin. Hangi gelsin? Avuldaşlarım! Ey avuldaşlarım! Mende
шахтер болады. Симадан шахтер болып, қишықтанам. Кім? Қара Захире, болмасысың ба? Сені керек болады. Міне, қара құлағы сен әне, меңерлеп кеніне салыла дейсің бе? Меңерлеп күні. Мені де өз орамызға сыйдырысыздар шunda. Bir kıva жерде екі егітке ішілерлік еш тайып бекенді мұнда. Бұны, Бұладус, келесі yazға сабан тойға біргелеп қайтырмыз. Eyde! Anda yok. Kim? Madın! Басқыл етмей. Bunu yaratma. Mine senin şükür değil mi? Bir sır bulup kaytan da Zahireni yavuşturamaksın. Yavuşturur mu? Uyya yaman tugul yigitning, ha? Şulayda yarıyla iş barıp çıksa olmayla. Şuha. Min de oldan gitkende mine şulay rak dip gitken idim. Ne kaytkaş bugün asılım bunlar abi. Alıp kaytkan bülekini de geri alıp gitirge turup bilmegeydim. Haberli saldı bu arkadaşlar. Jigitler, tepene bu yaktayken. Vallahi. Zaten giremesi var. Meyserenin bütün davultlar oyunu yağlığına kapmasa yavrar yedik. Ahmedey, bizde kolikte başanı. Olay varım çıkmaz kızlar. Benim gülegim bir gün abi. Avuzlarına sayıskan tüdürgen mine bu halkını söz bilen güneşin yılmazsın. Oy, onun da dili hoşlandı. Bülek zanlı bir. Bülek bak bu meclisindekine kürsüdüler. Ey yavrum ya, bu da ciddi. Bulduz. Elde, davay kurset büleğini. Ay şu indi kızlar. Olayına kuşka kürseti yok. Şahtar güləgə əlləri yılmaz qırımlı yavluqdur əli. Kırımlama, kırımsız mı anısı indi başka iş. Emme de ki kuşka kürseti yok. Gel. Kimdə bulur gülək? Kimdə? Bana. Sen bana kimdə? Gel. Bana. Yuri motosiklet ne? Öyle. İskış camada Türkiye gel. Şabata ama. Şabata kızlar şabata. Şabata mı girdi burada? Devlet bunu ciddiye şuna. Nasıl küresiniz bilemem. Min mine şulay basıştıram. Kim de kim? Bir yep gelir. Mine kuldan şelle tatıp olsa. Şer şuna bula. Vallahi. Vallahi. Şınla. Jigitler kalmaz ama.
Ulusal lidersin bana. Kızlarını şurlettin mi? Değilsiz. Doğru kulağına kıymet değil. Eyde kızlar bedfenli. Әйе, Рамил, ну кімдір бәлки Әсхат, минем кебек, Әсхат Кисмәтовны хәтерле Булат ролендә. Хәтерлисез, шулай бит? Нәрсә белән беренче чиратта Венер Ганиева катнашты, Фәрида Сафина анда күп кеше катнашты. Чөнки ул спектакль, ул безнең өчен ни өчен мин ул спектакльдән башладым бүгенге лекцияны. Чөнки Зәңгәршәл белүгезчә, ул безнең өчен шундый символик әсәр. Biz аның белән һәр яңа сезонны ачабыз һәм ябабыз. Шуңа күрә ул безнең өчен ул 26-нчы елдан башлап 10 елга гына төште, ул 15 елга төшкән. Карим Тинчурин репрессияләнгән соң репрессиягә эләккәннән соң инде ул әсәр бармый тора, ләкин 56-нчы елда апрельдә Карим Тинчурин реабилитациягә эләгә, аның исеме аклана һәм менә уйлап карагыз, апрельдә хәтерләмим 16-сы бугай 18-се реабилитация, инде май башында тотыналар куярга Зәңгәршәлне. Эш режиссер. Менә ничек ул Карим Тинчурин заманында ничек барды, аны куялар Ширәздән Сырымсаков, Хәсән Уразиков һәм Рәфкат Бикчәнтәев. Һәм шул карада Казан силгесен яңадан куялар. Димәк, андый шундый һәм халык агылып җири, шундый зур аншлаглар белән бара ул спектакль. Һәм хәзердә ул бик популяр әсәр безнең, бигрәк тә бик күп урыс, чит илдән килгән тамашачы йөри. Чөнки монда алар уйлаучы бар гореф-гадәтләр, диндер йолалар, фәләннәр, костюмнар. Ләкин нәрсә белән аерылып тора? Беренче чиратта жанр белән. Классик Зәңгәршәл ул мелодрама кебек. Классик мелодрама кануннар буенча язылган. Мәхәббәт линиясе һәм җитди уйнаганнар, чынлап та кызганычка каршы менә күрсәтә алмыйм сезгә. Бар андый языклар, Рауза Хайретдинова белән Хәсән Уразиков ул 58-нче елның видео язмасы. Анда Хәсән Уразиков шанны башкара, Рауза Хайретдинова инде мәсьәләне. Шул кадәр җитди уйныйлар, менә аның теге күренеп тора. Борчи тамашачы борчырга тиеш, борчылырга тиеш мәсьәлә өчен. Ничек аны инде, ну бүген ничек менә аны хәзер кияүгә бирәләр, 5-нче хатын алып,
Бик күп ниләр. Һәм шундый социаль конфликт монда ята, Булат белән Ишан арасында, һәм башкалар. Ләкин бүгенге көндә без менә шулай җитди итеп куя алабызмы ул зәңгәр шәлне? Аның темасын, сюжетын искә алыгыз, зинһар. Уйлап карагыз, ниндер шахтер малае, Зимагур, кайта авылына, кинәт үтерә үзенең теге яраткан кызның абыйсын үтерә, кача урманга. Бу нинди кеше, гомумән? 30-нчы елда Муса Җәлил безнең шундый каты тискәре рецензия язган ул әсәргә каршы. Ну, андый шахтерлар булмый, кая монда социаль низак, кая монда пролетарский дух дип. Ул бит пролетарий түгел, үтереп кача, аның теге бер нинди идеологиясы юк дигәндәй, ул бандит идеологиясы, һәм башка. Дөрес бер яктан, ләкин ул бит реалистик әсәр түгел. Ул Кәрим Тинчурин бер елда, 26-нчы елда икенче әсәрне иҗат итә, Җилкәнсезләр әсәрен. Ул бик җитди әсәр, анда бик күп нәрсә тасвирлана. Бөтен менә 20-нчы гасырның башының тарихы, татар тарихы абсолютно монда сурәтләнә. Төрле катламлы социаль катламнарны күрсәтә. Төрле социаль низакларны, бик күп нәрсәне күрсәтә. Димәк, монда ул ниндидер хәйлә белән язды ул әсәрне. Гади, тамашачы. Чөнки революция кадәр безнең театр булган. Ләкин кем җиргән ул театрны? Ул вакытта татар зыялылар, шәһәр интеллигенциясе, Фатих Амирханнар, Гаяз Исхакыйлар, Гөләскәр Камаллар, Аитовлар, Лыкмановлар, һәм башкалар. Шундый теге бай, зыялы халык йөргән театрга. Ә революциядән соң, үзегез беләсез, гражданнар сугышыннан соң, беренче бөтен дөнья сугышыннан соң, ачлыктан соң 21-нче елдан шәһәргә, Казанга бик күп татар килә башлый. Алар авылдан, авылныкы, алар бер нинди ярый хәзер, менә сез, без башка чорда яшибез. Хәзер безнең бөтен авылларыбызда авыл клублары бар, ниндер теге һәвәскәр театры бар, кайбер театрлар хәтта халык театры исемен йөртә һәм лайыклы рәвештә. Ә инде 20-нчы елларда алар беренче килеп бер нәрсә аңламыйлар, нинди нәрсә ул театр, чөнки татарда ул элек булмаган. Шуңа күрә алар өчен язылган бу әсәр, аларга җиңел булыр өчен, аларга ниндер менә гырыф-гадәтләрен, шундый сабантуй сәхнәләрен, аулак сәхнәләрен күрсәтеп һәм бик күп музыка монда, биюләр кертеп. Ну, мондагы менә бүгенге бу куелышта, мәсәлән, биюләр, алар кем әйтер, алар милли биюләр дип. Монда бер нинди милли бию юк. Монда бөтен җирдә сценографиядә, сәхнә бизәлешендә, музыкада, чөнки монда яңа аранжировка ясалган Фуат Абубакиров, безнең завмус. Монда артистлар уенында һәм бөтен элементларда монда әлбәттә стилизация, шундый махсус ясалмалык күренә. Чөнки без инде һәм жанр үзгәрә. Мелодрамадан ул үзгәрә героик комедияга. Чөнки андый жанр бар иде 19-нчы гасырда, героическая комедия. Укысагыз, мәсәлән, Сирану де Бержерак, кем әле язды, Растанныкы Сирану де Бержерак, героическая комедия. Ул көлке бер яктан аның каһарманы, ләкин ул чынлап та ул герой. Көлке булса да. Монда да Булат ул бит шундый теге недотёпа кебек күренә монда. Мен әйттем, карагыз менә бу Булатка. Спектакль чыкканнан соң безне бик күп Фәритне, безне театрны тәнкыйтьләделәр. Ну, неужели андый Булат булырга мөмкин? Таза, гәүдәле, шундый теге нинди романтик хисе, бер нинди романтик хисе юк анда. Нинди бу кыз Мәйсәрә, тоже кыска буйлы, шундый, ну нәрсә инде бик дөрес, ләкин бу бит махсус эшләнгән иде. Чөнки ул мәхәббәт турында түгел. Ә нәрсә турында бу спектакль? Ул бик җитди спектакль. Аның әгәр Казансан менә эштәлеген, анда мәсәлән Мәрсин Хакимович, анда беренче Тинчуринның беренче актында, пьесасында соңгы күренеш, анда казаклар үтә авылашы. Һәм аулаки кызлар утыра, моңсу җырын җырлыйлар, анда Мәйсәрәне озаталар инде нигә
ишанга һәм бер кыз анда тәрәзәне ачып, анда нинди тавыш дип, анда казаклар тавышы, казаклар үтә. Һәм пәрдә, антракт һәм икенче акт нәрсә белән башлана? Менә шушы урман пәрдәсе белән. Анда бөтен милләт вәкилләре. Анда җебрей да, урыс та, чуаш та, татар да, мари да, бөтенесе. Һәм алар бөтенесе, алар нинди җырны җырлыйлар? Закон безгә нипочем, качаклар җыры. Безгә урядник, прокурор, һәм ул как раз менә чыга 11-нче елда, 7 ноябрьдә, без андый безнең матур традициябез бар. Марсель Хакимович киткәннән соң, аның туган көненә без яңа премьера әзерлибез. Бигрәк тә шундый резонанслы премьераны туры китерергә тырышабыз. Әлбәттә, Зәңгәршәлне ул бит аны 3 тапкыр куйды. 70-нче елда, 86-нчы һәм 2000-нче елда 3 тапкыр яңа редакция ясады Марсель Хакимович Сөлимжанов. Һәм 11-нче елда как раз менә игълан ителде рокировка. Хәтерлисезме, юкмы? Медведев әйтте, мин катнашмыйм сайлауларда, мин үземнең урынны Путинга бирәм. Һәм дулгынлану башланды җәмгыятьчелектә, демонстрациягә чыга башлады халык Мәскәүдә. Беренче чиратта. Һәм менә шушы сүзләр ничектер казаклар темасы белән бәйлеп, ул ничектер башка тәэсир итә башлады. Һәм андагы җыр, андагы күренеш, минемчә менә бөтен спектакль махсус менә шушы сәхнә өчен куелган. Чөнки ул героик сәхнә. Калганнары аның көлке, калганнары аның комедия элементлары белән куелган. Шуңа күрә менә иске әсәр, аны бүгенге көндә ничек язылган, ул ничек менә шундый ул шушы формаларда аны куеп булмый. Халык аны карамаячак. Һәм тора бара инде аңа ул спектакльгә быел 8 ел була аның чыгуына премьерадан соң. Һәм ул безнең менә безнең хит бар театрда, гел тулы аншлаг ул спектакльләрдә, Мәхәббәт ФМ, Гыргыры кияүләре һәм менә Зәңгәршәл. Димәк, халык аны кабул итте. Баштан бераз шундый бераз сәйер реакциясе иде, чөнки бөтенләй башка әсәр барлыкка дөнья күрде. Ул аннары мин артистлар белән сөйләштем, нәкъ шундый хәл 70-нче елда булды. Чөнки Марсель Хакимович бөтенләй яңа спектакльне куйды. Анда 40 яшьтәге, ул вакытта 42 яшендә Шәүкәт Биктимиров катнашты ишан ролендә. Нишләп аңарча иң карт актер уйнады ишанны. Ну шундый традиция бар иде. Үзенчә матур традиция, ләкин ул яшь ишанны, ул чынлап та ул мәсьәләне тели, беренче күрүеннән күренеп тора. Ул бит надан кеше түгел, ул бит белә, 5нче хатынга хәләл җифәтен алып булмый мөселман кешегә. Үзе ишан булып, ул андый нәрсәләрне аңлый. Ләкин аның шундый шул кадәр кишле мәхәббәт кисүе, мәхәббәт тә түгел бу, страсть инде, шундый теге дәрт уяна, ирад дәрте, һәм ансы күренеп, һәм язганнар, бу нинди ишан инде, бу нинди, андый ишаннар булмаска тиеш. Һәм киресенчә, 2000-нче елда инде Шәүкәт абый исән иде, уйнаган ул кайбер спектакльләрдә, аның соңгы премьера 2006-да, ләкин ул Марсель Хакимович ишан роленә куя Әсгәр Шакировны. Һәм Әсгәр Шакиров картны уйный, чын картны. Һәм аның теге старческий маразм кебегрәк, менә шушы мәсьәләгә дәрте түгел, уянган дәрте мәхәббәте түгел, аның шундый мин телим, ул бит өлкән кешеләрдә бар андый шундый балачак элементлары. Мин телим, минеке булырга тиеш. Менә шундыйрак, шундый төстә уйнаган ишанны. Менә күрәсез. Инде Фәритнең ишаны, аны баштан ул сер түгел, аны баштан Рамил Төхвәтуллин башкарырга тиеш иде, һәм аның истәмә башка мәгънә булырга тиеш иде, ләкин соңгы премьерага ничә ай калганчы ул башкакты, әйтте, юк, мин катнашмыйм, минем эшләрем ул вакытта эшләде дәүләт эшендә, катнаша алмыйм. Һәм Әсгать Хисмәтов башкарды нәтиҗәдә премьерада, һәм калды шулай. Ул бөтенләй аның, ничек әйтим, ул Җиһаншаның мәсьәләнең абыйның кылы кебек.
Ул аның белән уйный. Ул җиһанша өчен уенчык. Һәм җиһанша иң авыр, иң көчле, иң кара көч менә шушы авылында күренеп тора ул бөтен куелышында. Нәрсә, төрлечә сезнең төрле фикерләр булырга мөмкин, төрле мөнәсәбәтләр булырга мөмкин, төрле редакцияларга. Ләкин нәрсә әйтмәкче булам? Менә Зәңгәршәл аның тексты үзгәрми, куелышы үзгәрә. Чөнки Камал театры заман белән бергә, чор белән бергә атларга тырыша. Ул юлда сез дөрес аңлагыз. Соңгы елларда безне дәүләт шулай юнәлтә. Сез проектный системасында эшләргә тиешсез. Сезнең хаталар булмаска тиеш. Һәрбер спектакль уңышлы булырга тиеш. Ул бит иҗат. Алдан белеп булмый. Халык яратачакмы, юкмы? Безнең өчен кайбер спектакль без уйлаганбыз, мәсәлән, юк инде халык җирмәячәк, ул спектакль театр өчен кирәк. Театр формада булыр өчен, мәсәлән, күрсәтермен Дон Жуанны, җәйнең бер көнендәне һәм берничә тагын спектакль. Ләкин, мәсәлән, җәйнең бер көнендә 7нче ел бара, кеше сәхнәдә, кеше залда инде, анда аншлаг, хәзер инде аншлаг юк, 80-70% тамашачы утыра. Ул безнең нормабыз. Дон Жуанда тулы партер. Димәк, нәрсәдер үзгәрә. Димәк, элек андый әйтем бар, әйтем дә түгел, шундый теге күзәтү инде татар тамашачы ул тәрҗемә әсәрләрне яратмый. Ул минемчә дөрес түгел, чөнки режиссер бит татар театрында эшләгән режиссер, ул чамалап ала тәрҗемә әсәрләрне. Һәм ул ничектер җитдирәк, шундый катлаулырак әсәрләрне ала. Инде алар гади халык өчен бераз теге бәлки шап бетермиләрме нәрсә. Аманда ул куелыштан тора, бик күп нәрсә куелыштан тора. Һәм безнең татар театры, ул бит кайбер мәгънәдә, кайсыдыр бер мәгънәдә ул Мольердан башлана. Чөнки Галиәскәр Камал төрек теленнән Саранны тәрҗемә итә, Мишелинова дворянствоны тәрҗемә итә. Һәм тагын бер 2-3 әсәрне. Һәм үзе дә аның пьесалар күбрәк безнең шундый Тукай безнең сүзләребез бар. Сүзләре Галиәскәр Камал безнең Островский дип. Ләкин ул дөрес түгел, ул чынлап та безнең Мольеры. Аларның эстетикасы бик туры килә бер-берсенә. Анысы башка мәсьәлә, тарихка кагылмыйк. Нәрсә өчен мин бик күп сөйлим шушы беренчедән, чөнки ул шундый алтын багана кебек тора, үрнәкле әсәр, инде безнең өчен кадерле әсәр, Зәңгәршәл һәм аның үзгәрешләр. 70нче елның тамашачы кабул итмәде кайбер тамашачы Марсель Хакимовичның эзләнүләренә. 2011 елда кемдер әйтте, инде Сәлимҗанов заманында башка инде театр, нәрсә иде, бу булатмы, бу мәйсәрәме бу? Дөрес аңлагыз. Презумпция невиновности дигән төшенчә бар бит юриспруденциядә. Ул театрга да кагыла торган нәрсә. Әгәр сез нәрсәдер аңламыйсыз икән театрда, спектакльдә, сез уйламагыз аны режиссер очраклы рәвештә шулай, ул режиссерның хатасы дип кабул итмәгез. Ул махсус шулай эшләнгән. Бәлки дөрес түгелде, бәлки ул хатадыр. Чынлап та. Аның өчен бераз анализ бирергә кирәк һәр куелышка, минемчә. Бу инде хәзер тагын бер изекне күрсәтәм. Һәм бу интерпретация, һәм бу яңа редакция бик уңышлы булып чыкты, бик зур уңыш белән бара. Кызганычка каршы аңарча берничә бер 10 ел элек 2003-2004 елда чыкты безнең бик матур, минем өчен бик кадерле спектакль Казан сөлгесе Фәрит Бикчәнтаевның куелышында, ләкин тамашачы аны кабул итмәде. Без беренче баштан уйладык, анда бар, анда бераз дингә кагылу бар, Тинчуринда бар. Фәрит былай да аны ничектер тырышты, ничектер капларга башка ниләр белән. Ләкин ул бар, бәлки аның ул сәбәп, минемчә без спорлаштык бик каты итеп, мин әйтәм, ул яңа эстетика, чөнки монда бөтен нәрсә ирониягә кырылган. Чөнки монда, ул елларда язылган әсәрне бүгенге көн реалистик алымнары белән куеп булмый. Реалистик алымнары белән. Шул Островский нурысынан алсак, Мольер беренчедән, әйтик, Мольер язган
17 ғасырда язған аның театрның айрым формасы болған. Біріншіден бүтін освещениесі нелер білен, шәмнәр білен. Һәм ул вақытта, ул заманда, ул шырда бик еш театрлар янғыннан ниткәннәр, бүтінләр янғаннар инде. Чөнки һәм анда бик сүлпән бүтін мизансценалар шулай язылған. Алар күбрәк сөйлиләр, хәрәкәт аз. Ни өчен? Чөнки әгәр син тогыда, син зур озын нидә күлмәктә җигерәсең шәм янында, тут же янгын башлана, потому что ул яна башлыйсың. Бүтін жерде шәм. Мин бір реконструкцияны аңлайсыздыр бит. Театральный реконструкция Сорбона җиде университетының шәкертләре бір 20 ел элек, мин язманы күрдем, бик кызык булды минем өчен. Полностью воссоздали менә ничек менә Мольер заманында ничек барды спектакль. Шәмнәр бил. Авансценада шундый калын, махсус алар теге андый шәмнәр хәзер юк, алар махсус үзләре эшләгәннәр. Аннар бит без замана кешесе белми, шәм ничә минут, ничә сәгать яна. Без белмибез. Без чөнки бик сирәк кенә аны кулланабыз, әгәр безнең мәсәлән пробкалар чыкты, ниләр, электричество юк, ну, бер-ике сәгать электричество булмаса, максимум бер көн. Аннар инде барыбер кабына ул. Шуңа күрә без белмибез. Алар тулысынча бөтен нәрсәне, бөтен документларны актарып, тикшереп, менә абсолютно достоверно эшләгәннәр менә ничек. Һәм анда күрәсең ни өчен? Чөнки янгын гына түгел, ул бит шәмнең ялкыны ул шулай җилдән селкенә башлый. Һәм селкенә башлагач нишли ул? Аның шәүләсе күренә. Димәк, әгәр син җигерәсең икән, аның колебания бара шушы нинең ялкынның. Һәм задникта, баш артистларда шәүлә барлыкка килә. Димәк, сүлпәнрәк йөрергә кирәк, әкренрәк. Һәм син аңлыйсың ни өчен. Андый реконструкциялар минем өчен бик кызык, кадерле. Ул гади тамашачы өчен дә кызык дип уйлыйм. Безнең театрны беләсез бит, 2006 елда без 100 еллыгын үткәрдек. 100 еллыгына без махсус шундый реконструкция ясадык. Сез беләсездер, беренче татар пьеса, ул театрны 20 яшькә олырак. Ул «Бишара кыз» дигән пьеса. Габдурахман Ильяси шундый безнең мәгърифәтче бар иде. Ул аны шундый минемчә ниндер тәҗрибә өчен, ниндер теге кызык өчен язды. Чөнки ул вакытта бернинди театр булмаган Татарда, ләкин ул пьесаны язган. Һәм 87 елда 19 гасырның Казан университетының типографиясендә бастырган. Ул китап бар. Һәм шушы пьесаны Фәрит Рафкач үзенең шәкертләре белән куйды. Ул 25 минутлык әсәр, анда бөтен хатын-кыз рольләрдә ирләр, ничек бар иде ул. Менә театр башлангыч чорында ничек бар иде. Һәм бик кызык. Бик кызык күренеп тора. Кичкенә бәләкәй сәхнә, без махсус аны үлчәдек. Кайда уйнаганнар? Ага, теге Книето бит бар теге Горький урамында. Шунда народный клуб иде. Менә шу 22 декабрьнең 906 елда шунда булган. Без махсус таптык актовый залын, үлчәдек сәхнәне. Примерно шундый сәхнә ясадык. Ул бәләкәй генә, менә шундый хәтле, максимум менә бу экран кебек. Һәм анда аларга урын юк, анда 12 артист катнаша, 12 персонаж бар. Кемдер просто чыга, бер асрау кыз чыга, бер реплика белән югала. Безнекеләр инде рәхәтләнеп уйнаганнар. Һәм без аны Мәскәүгә алып бардык. Мәскәүдә күрсәттек. Мәскәү журналистлар, Мәскәү тәнкитчеләр, Мәскәү теге безнең хезмәттәшләр просто шул кадәр рәхәтләнеп караганнар, кул чабып. Менә бит ничек була дип. Менә шуннан башланды. Хәзер без сезгә безнең бүгенге көн спектакльләрне күрсәтербез. Бу гастрольләр алдында андый чара без үткәрдек махсус. Тамашачыны җәлеп итәр өчен. Менә шулай, нәрсәдер үзгәрә. Тормыш, безнең тормыш бер урында тормый, бер кайчанда. Нәрсәдер үзгәрә. Һәм театр ул тере сәнгать. Менә андый әйтем бар, Булгакованың авторы, рукопись не горят, кул язмалар янмый. Чынлап та без, мәсәлән, кайтты бит безгә Садри Максудилар, Гаяз Исхакыйлар кайтты. 70 елдан артык
Алар исемнәрне просто искә алу җинаять кебек кабул итте Совет дәүләте. Ләкин 80-нче елларның ахырыннан башлап, пожалуйста, укыгыз, алар кайтты безгә. Театр сәнгате ул кайта алмый беркайчанда. Чөнки ул Станиславский әйтеме буенча театр существует здесь и сейчас. Чөнки тамашачы, ул да бүгенге көн тамашачы, менә килгән тамашачы һәр айрым спектакльгә, ул спектакльнең бер элементы. Чөнки тамашачының энергиясез бер нинди спектакль куеп булмый, уйнап булмый артистка. Артистларга бик авыр, мәсәлән, репетицияләрдә төрле бит стильләр бар. Кемдер ачык прием дигән әйтем бар. Әгәр мәсәлән тамашачы белән артист аралаша сәхнәдән. Шулай бит, реплика в сторону дигән бар анда шундый прием. Аларга бик авыр репетиция вакытында көтәләр, сорыйлар. Фәрит Рафкач, качан инде без пресс-показ оештырабыз? Качан инде без студентларны чакырырбыз? Ну, ниндер тамашачы кирәк. Аны аңлар өчен, үлчәр өчен, потому что монда бик тонкий уен булырга тиеш бу очракта. Һәм чынлап та тамашачы ул бик мөһим нәрсә. Һәм ул үзгәрә, без үзгәрәбез. Без хәзер гаджетлы, интернетлы дөньяда яшибез. Тизлек артты. Мәсәлән, мин шаккаттым үзем, беркайчан да игътибар итмәдем ул фактка. Иске афишаларны актарып, белмим нинди сәбәп өчен, актарам, карыйм, ул вакытта безнең театр Тинчурин театрының бинасында урнашкан иде, Горький 13 адресы буенча. Һәм карыйм, анда спектакльләр башлана, сәгать 29 артыда башлана, 20:30-да. Һәм ул вакытта бара чаткалар, мин беләм пьесаны. Чаткалар, мәсәлән, пьесалар 4 сәгать барды. 4 сәгать ярым. Ул качандыр хан заманында түгел, ул 80-нче елларда шулай. 70-нче елларда шулай иде. Һәм мин хәтерлим, мин Татарстан җиде йортында, минем бала чагым узды. Һәм безнең тәрәзәләр, минем бүлмәнең тәрәзәсе чыкты урамга. Ниндер шау-шу, сәгать 12-ме, беренче яртымы, ниндер шау-шу ишетелә. Анда гөрләп, бер төркем тамашачы кайта театрдан. Бер нинди транспорт җирми, алар рәхәтләнеп, җәяү, Горький урамыннан, шушы нефтебазаларга, шушы Яңа Бистә ниләргә кайта. Матур заманалар иде. Мин аларны ностальгия белән искә алам. Ләкин нишлисең? Тормыш үзгәрде. Димәк, без бер урында тора алмыйбыз. Бу инде гафу итегез, күп сөйлим, ләкин сез бит монда тыңларга килдегез. Шуңа күрә сөйлим дә, минем тагын бик видео языклар бар. Сез бәлки уйлыйсыз, качан була. Просто кайбер шартлар турында, кайбер кагыйдәләр турында. Ул безнең өчен кагыйдә. Театр бер урында тормый. Һәм әлбәттә, яңалыксыз. Менә ул шундый четерекле мәсьәлә, театр ул бер яктан традициядән китә алмый, бигрәк тә милли театр. Ләкин бер урында торса, ул да артта кала. Менә безнең өчен иң авыр, иң ачыктырган, көн сайын, көн кадагына килгән менә мәсьәлә безнең өчен баланс табу, эзләү һәм табу. Кай вакыт тапмыйбыз? Ну, нишлисең? Без бит дәүләт түгел, без бит аңлыйбыз, без бит театр. Кайбер спектакль уңышсызрак чыга, кайбер шедеврлар, кайбер уртакуллы. Ул шулай булырга да тиеш. Чөнки безнең дә чагыштырсагыз, безнең тормышыбызда кайбер көннәребез бар. Менә өлгердең, шуны өлгердең, тегеләргә шалтыраттым, бик күп эшләп бетердем. Бер көндә, икенче көндә ятасың да, я шалтыратасың сиңа отказ, я нитәсең, барасың, ул кеше юк урында. Андый көннәр дә бар, буш көннәр бар. Бар тулы көннәр. Шуңа күрә театрда да шулай. Мин хәзер сезгә кыска гына бер изек күрсәтермен. Гөлябану спектакльленнән. Аны Фәрит Рафкатовичның шәкерте Илгиз Зәйниев куйды. Гадәттә Илгиз Зәйниев куелышында спектакльләрне тамашачы бик ярата, ләкин бу очракта түгел. Кабул итегез, Гөлябану. Магай дип куркып беттем.
тәрәзәгә килми китмәс. Исмәгыйль белән сүзгә килгән булсалар, кайтып та киткәндер. Ул Исмәгыйльдә бер җан киеге булды миңа. Әтиләргә сүз салагына күрмәсен, инде үземне йөдәткәне дә җитәрлек булды. Шуның хатын йыртып ташлыйм әле, әтиләр мазар күрергә. Шул хатлары, сәлемнәре, җырлары белән тәмам теңкәмәт иде инде. Үз киемә дип рәхәтләнеп торганда гына күбесенчә ул килеп чыга да шуртан чабакларны кашырган кебек, менә башкаларны читкә кагып, кылак итемне кимерергә тотына. Әле бүген дә шулар артыннан су буена таба төшеп китте. Ходаем, башымны шул кансызга грифтар итмә. 13 яшымнан алып, йөрәгемә кереп утырган Хәлилем бар чагында. Аның кызыксыз
kız baylığına bir de isim gitmeyin. Halil miken? Halil. Шығым мекен, шықмын мекен? Hənilerde yatıp bitmegen. Bugün şıkmın bulmasa, en iyisi ise yoksa tügel. Durmay kıstırgan jirde Üze şakra, üze koşa Galiye banu sılvanirken Çıkmay sızgırgan jirge Zenger şukla sabınlarga salıpsın Vatağanan yıklağın bir galiye banu sılvanirken Akrın basıp yanmaşı Büyüktürüne yirme can yan Leysel yolgan yüzler var Güne soyup çıgalmayayım Can yanarım sallanırken Elkeyimden sözler var Tereze dübüm katıp al Aşıysın kilse vatıp al Süyülerin şınnan bulsa Galiye banu sılvam irkem Terezenden tartıp al Terezenden tartıp al Tartıp al Şems.
Шитен аша түшкен шақта бүленеге абындым. Минуты ай, сағаты ел, шул қадарлы сағындым. Сағындым. Жанқай, шуқа кеттің мәлі? Жанқай, шәлің от сана, кел алдыма ят сана. Сүйесің мі, сүймейсің мі? Сүйесің мі, сүймейсің? Сүйесің мі, сүймейсің мі? Бұрғаламай айтсана. Аяғыңдағы итігің бұлғар екен ұлтаны. Сені сүймей кімні сүйейм? Сен бит егет сұлтаны. Күміш еген кидірткенде башын шайқы атқайым, бейт ортаңнан суырып увем, ашуланма Жанқайым. Шиелген, олмалары қиылған. Кешеде бик қаты өптің міне ерінім ұйылған. Ғалия-бану, Ғалия-бану. Тоқтап тұрайық пока. Міне Ғалия-бану спектаклі. Мен де бик қарт көрінмәсем де бик яш кіші түгіл. 42-де. Һәм мен бик көп Ғалия-бануларны хәтерлейм. Чөнки ул бөтен татар театрында барған әсер. Профессионал театрларда ғана түгел, халық театрларда, бигрәк тә халық театрлар аны яраталар. Һәм минем шундый теория бар. Нишләп ул әсәр шундый традиция алмаган безнең Зәңгәр шәл кебек? Нишләп аның минем тормышымда мин уңышлы спектакльне күрергә насыйп булмады. Дамир Сиражиевны алсакмы, Прозат Исәнбәтне алсакмы, Ренат Әюповны алсакмы, ике вариантын Чаллыда күрдем, Нидә күрдем, Әлмәттә карадым Нәфиса Исмәгыйлова куелышында, тагын берничәсен халык театрларда. Нәрсәдер юк бу әсәрдә. Минемчә, монда ниндидер сер. Ғалия-бануның ниндидер сер бар. Татар халкының бик ярата ул әсәрне. Ләкин җирми театрга. Нинди претензиялар белдерде безгә гади тамашачы. Мәсәлән, бу спектакль караганнан соң. Нишләп бик тегеп фривольно уйныйлар алар? Нишләп әле безнең шундый революцияга кадәр, шундый матур, саф хисләр, нинди монда үбешү, нинди монда кычаклашу булырга тиеш түгел иде. Кемне калдырыр, җегетне кыз белән бер ниде, һәм башкалар. Җавабы бер. Чөнки хәзер ул тормыш узды да китте. Хәзер күбесе башкача яши, башка ритмнар белән, башка дөньяга карашлары белән бик күп нәрсәләр үзгәрде. Нишлисең? Әлбәттә, Илгиз менә заманлаштырырга тырышты ул әсәрне. Һәм нишләптер 2 елдан соң ул безнең өчен бик шундый теге, ничек әйтим инде, бик
начар күрсәткеч. Гадәттә безнең спектакльләр иң кимендә 5 сезон бара. Аннары гына без аны төшерәбез репертуардан. 2 елдан соң Гөлия Бануны төшерергә туры килде. Нишләп шулай? Халык җырмый. Нишләп җырмыйсыз? Күп очрашу үткәрдек, күп сорау бирдек тамашачыга. Сорадык, чынлап та, нәрсә җитми сезгә? Ул болай төгәл куелган. Аның бөтен әйтик, бөтен нәрсәләре бар кебек спектакльнең, кызыгы да бар аның. Ләкин менә әйтәләр, менә геройларның нәрсә инде кат-кат бәйләнәләр. Менә андый моның хәлилне башкара Фәннур Мөхәммәтҗанов. Ул мастер, аны хәзер дә ул бик яшь актер, бер 5 елдан артык уйнамый бугай. 4-нче, 5-нче сезон бездә ул уйный Фәриттә бетергәннән соң. Ләкин ул инде хәзер аның турында мастер эпизоды дип әйтеп була. Ул чынлап та ишеткәнсездер бәлки, шундый профессиональ премия бар безнең Тантана премиясе. Анда номинация эпизод. Иң шәп эпизодик ролен башкаручы актерга бирелә торган. Ул аны 3 тапкыр алды. Менә уйлап карагыз, 9 ел үткәрелә бу премия. Аның теге соңгы 5 ел эчендә 3 тапкыр алды ул номинациясын. Хуҗа Насретдин өчен, ни өчен, нәрсәдер тагын хәзер башкатта. Ярый, мөһим түгел. Ул бик простецкий дип әйтә. Ул простой мужикка охшаган. Ә бит Хәлил. Ул Леонардо Ди Каприо кебек булырга тиеш. Рамил Төхвәтуллин кебек булырга тиеш. Бөтен хатын-кызларның менә мондайларның хәтлесеннән башлап теге картәбиләргә хәтле, ул шундый ир-аты идеалы булырга тиеш. Бу инде нәрсә әйтим, бу инде инерция восприятия рушәйтсәк. Инерция. Без башка Хәлилне кабул итә алмыйбыз, чөнки Хәлил ул шундый. Һәм мин әйтәм, сезгә дә әйтәм, башка трибуналардан да әйтергә туры килде. Бәлки бөтенләй уйнамаска ул Гөлия Бануны. Әйдәгез аны халык театрларга калдырыйк кына. Безнең художество советы бар театрда. Анда без безнең төрле буын вәкилләре анда, яшь артистлар да, шулай ук теге Равил Шиһаповчлар, Әзгәр абыйлар, ну, инде ветераннар. Һәм Равил абый әйтте: "Юк, баштан бәхәсләште, юк, Гөлия Бану, фәлән әсәрбез." Аннары бераз теге уйлап теге, ә бит чынлап та иң яхшы Хәлилне һәм иң яхшы, иң гүзәл Гөлия Бануны мин үземнең авылымда, халык театрының сәхнәсендә күрдем. Була абсолютно теге бераз муксуланып, хисләргә бирелеп, искә төшереп. Ул минемчә ул монда бер сер бар. Бәлки качан да булса, ул әсәргә ниндидер заманча режиссер ачкыч табар. Әлегәчә юк. Заманында 90-нчы елларда шундый зур режиссер бар безнең, депутат, шундый җәмәгать эшлеклесе Дамир Сиражиев аны куйды. Бөтен Гөлия Бануларны, бөтен Хәлилләрне, Исмәгыйльләрне джинсларга киендереп, полностью заманлаштырды аны, как будто 90-нчы елларда бара. Тоже халык кабул итмәде. Бик классик стилендә куелган Ринат Аюповның спектакле Гөлия Бану. Хәзер дә бара ул яшьләр театрында. Бөтен милли костюмнар, бик төгәл бөтен нәрсәләр эшләнгән. Шул кадәр теге аларның 1 метр ярасы кимендә Хәлил белән Гөлия Бану арасында бер нинди юк, ике мәгънәлек. Бер нинди кочаклашу, бер нинди үбешү юк. Булай гына сөйләшә Хәлил белән Гөлия Бану. Ләкин барыбер халык ничектер кабул итмәде. Монда бер сер. Мин булай гына сезгә күрсәттем. Хәер, әйтерсез, син дип Камал театрындагы сөйлисең, Нияз әфәнде. Әйдәгез, мин сезгә чын монда, ну, бераз шундый теге нәтиҗә ясап, менә мин сезгә 2 үрнәк булып, 2 классик әсәрне күрсәттем, һәм аларның заманча куелышын. Ә инде хәзер тулысынча заманча куелган, заманча пьеса буенча спектакльне күрсәтәм. Ул Әлмәт театры һәм Кибет спектакле. Музыка бит ул кешеләрне тыйнап
бөтенде һәр чак тынлык. Мин тәртип. Ya Rabbim! Ya Allah! Минем башым әйләнә, күңелем булган, ничек төшерсен? Таган бит. Атына. Мин төшәмезем як-якка чашкынам. Баштартып булмый. Мин хезмәтче, җан хезмәтче, аның балалары, оныкларым. Ничек? Мин аларны санамадым, ничә булганнар? 10, 20. Соңрак хәл итәргә туры килде. Кайсын Казакстанга, кайсын менә монда калдырырга, кайсын хәерчеләргә, эшкә. Анар минем Казакстанда карт караучыларым бар иде. Алар миннән карт туганнарым бар иде. Алар миннән яшь караучылар сорадылар. Сериал карый башладык. Великолепный век. Сарайдагы тормышның. Безнең рольләребез бар. Мин Хюррем, Оля Гөлфем, Маша Фатима, Таня Рахима, Лена, Биха. Сүзләр сөйли башлады. Җиңелрәк булып китте. Шулай тоелды. Мин мулладан хатын кызлар турында сорадым. Ул миңа кыямәт турында сөйләде. Әгәр дә хатын кызлар ирләрдән 50 тапкырга артыграк булсалар, бу ахыр заман бурасы икән. Һәм мин аларны жәлләдем. Хатын кызны жәлләргә кирәк иде. Мин үзем дә хатын кыз. Мине әни кыйнады, әнине әби кыйнаган. Рәхмәт кирәкми, яхшы кирәкми, тамаша кирәкми. Мин тәрбияле. Бәдрә ачкычларын бирмим, асларына сизсеннәр. Көчле булсыннар. Минем кебек көчле булсын. Миннән дә көчлерәк булсын. Минем элекке гыйрем әйтә. Кайда синдә буйсынучаклык? Кайда синдә йомшаклык? Кайда синдә көчсезлек диде. Син казашка түгел бит. Мин башка телле казашка. Мин прилавок янында утырайым. Анар идәнгә яттым. Аяк үрәгенә йоклаган булсам шунда. Йоклап киткән. Уянып китсәм, башым шатмый. Карыйм, сатып алучының аягы минем башым белән янәшә. Өченче атна киткәч, ияләшкән иде. Якындагы поликлиникага бар дидем Амантайга. Бер кул тиз эшләмә ул дидем. Шул көнне кайышларны салдырдыгач, мин карлыгач, мин кәсе түгел, мин карлыгач, мин карлыгач. Менә шундай сәрбин кыскача сюжетін сөйлейм. Бу ике персонаж монда катнаша. Алар Казакстаннан икесе дә килгәннәр. Берсе аның кибет хуҗасы, икенчесе
аның әсирлектә тотылган бер хатын. Ул аны паспортны алып, тота үзенең теге подсобкада яшәтә, шунда ашата, эт кебек ашата аны, издеваться итә, мыскыл итә, ну, теләсә нишли аның, чөнки ул аның кылы кебек. Ул заманча Мәскәүдә вакыйга бара, бүгенге көннәрдә. Һәм случайно, очраклы рәвештә менә шушы кибеткә керәләр скинхедлар һәм хуҗасын үтерәләр. Шуңа гына менә шушы хатын, икенче хатын, яшь хатын ире кала. Чөнки милиция килеп, ну, үтерәләр хуҗасын һәм ул чыга нидән подсобкадан ниһаять беренче тапкыр. Әлбәттә, монда бик заманча приемнар бик күп, пластика бик күп нәрсә корылган. Сценография минимализм стилендә ясатылган. Монда яшниклар, ну, аңлыйсыз, инде ящиклар кибет, ящиклар, менә бер шундый стена, ящиклардан һәм берничә ящик алар берничә ящик белән алар уйныйлар үзеңчә. Ул аның баласы да, чөнки аның ул үзенең теге дусларга ул яшь хатынны подкладывать итә, бирә, аннары ул балага уза һәм ул аңа аборт ясата. Һәм ул теге тумаган бала кебек менә шушы ящикны бераз теге нитеп, ну, анда бик монда нарезка гына, шуңа күрә былай аңлатып булмый. Һәм иң кызыгы, ни өчен менә шушы өлкән яшендә хатын, аның нинди максаты бар? Ул акча эшли. Үзеңә дә беркемгә дә акча бирми, бик саран. Ни өчен? Ул үзенең туган авылында мәчет салырга тели. Ул бик дини. Алжас Жанайдаров, ул пьесаның авторы. Ул урыс телендә иҗат итә һәм күпмедер ел элек мин ел сайын 5-6 тапкыр Казахстанда булам. Хәзер дә менә берсе көнгә китәм Казахстанга кабат. Анда бер 7-5 ел элек аны кабул итмәгәннәр бөтенләй. Чөнки ул казахлар турында яза. Ике кыз, ике хатын казашкалар. Башка казахлар турында сүз бара спектакльдә, ну, пьесада. Ну, нинди казах андай булырга мөмкин түгел. Без бит изге халык, без шундый халык. Бездә дә татарда да андай нәрсә бар. Ләкин театр күрсәтмәсә тискәре якларын кем күрсәтер аларны? Чөнки театр ул Шекспир шулай әйтте, һәм без аңа ышанабыз. Ул кизге. Җәмгыятьчелек алдында торган кизге. Менә ничек бар ул тормышта, шулай аны күрсәтергә тиеш театр. Белмим, минем, мәсәлән, шәхсән үземнең бу спектакльгә карата каршылыклы мөнәсәбәт. Кайбер моментлар миңа ошамый, мәсәлән. Ләкин ул темаларга сөйләшергә тиешме, юкмы заманча театр? Андый темаларга. Белмим, минемчә тиеш. Чөнки матур күренешләр, матур спектакльләр, зәңгәршәлләр, галиябанулар, әлбәттә, алар шундый теге башка темага, башка мәгънәгә ия. Ләкин андыйларда кирәк. Чөнки ул бәләкәй сәхнәдә, сәхнә өчен куелган, анда 60 тамашачы утыра. Сез кемдер, мин ишеттем, кемдер ужас дип кат-кат кемдер дәште шулай. Ләкин мин булдым, модератор булдым, менә шушы спектакльне дини кешеләргә, әлмәтнең дини кешеләргә, мөселман кешеләргә күрсәткәннәр, хатын-кызларны чакырганнар, муллаларны, дин белгечләрне, ну инде анда бар бит, мәчетләр, ниләр, мәдрәсәләр. Шул кешеләрне чакырганнар, алар өчен махсус спектакльне күрсәткәннәр. Һәм мин модератор булдым, шулай тоже микрофон белән микрофонны тотып, сорау бирде, менә ничек сезгә. Һәм күбесе анда аудитория бүленде. Гендер принцибы буенча. Ирләр, ну нәрсә инде бу, былай күрсәтергә, безнең хатыннарыбызны, безнең мөселман хатыннар шулай күрсәтергә кирәк түгел. Хатыннар, хәтта абыстайлар да әйтәләр, нишләп күрсәтмәскә? Без шундый гадел, шундый дөрес динне саклар өчен без
диннең тискәре не диннең даже менә кайбер кешеләрнең кем бит ничек динне аңлый. Безнең кемдер террорист бит Аллаһ Акбар кычкырып ниндер аэропортны шартлатканда ул бит мин иң изге кеше дип мин бит шундый матур эшне кылам дип уйлый үзең турыдадыр. Аллаһ турында уйлый, ул да. Шуңа күрә әйтәмиш, монда әлбәттә беренче чиратта мин кыюлык өчен Әлмәт театрына бик рәхмәтлемен. Бәлки ул ялгышты, ләкин дөрес аңлагыз. Заманча театр андый әсәрләрдән тыш берничек тә яши алмый. Менә мәсәлән, үзебезнең театрны сүгә дип фикер сезнең булмасын дип, безнең хәзер тоже без эш яңа спектакльне куябыз. Эш одноактовый, бер актлы спектакльләр, аларны яшь драматурглар язган, һәм анда да аутизм темасы, анда гомосексуализм темасы күтәрелә, һәм гомосексуализм темасы аңа җәмгыятьчелектә мөнәсәбәт. Һәм ятимнәр балалар турында ниндер теге бик сәер гаиләләрдә булган бик сәер мөнәсәбәтләр турында менә шундый эш спектакль дөнья күрергә тиеш. Кеше залда әлбәттә, чөнки без аңлыйбыз, зур залда андый әсәрләрне күрсәтеп булмый, төрле сәбәпләр аркасында. Ләкин үлчәргә кирәк, общество температурасын үлчәргә кирәк без, тиеш без аны эшләргә, шундый ачык темаларга сөйләшергә. Без әле бик татар театры әле бик шундый целомудренный дип әйтергә. Бездә бик күп нәрсәләр юк. Урыс театры да бик целомудренный. Әгәр сез күрсәгез, Европада нәрсәләр нинди спектакльләрне күрсәтәләр хәзерге көннәрдә. Һәм бик күп спектакльләрдә мәсәлән чишендерәләр артистларны тулысынча. Кай вакыт уйлыйсың, нәрсәгә киемендә булсалар, мәгънә үзгәрер идеме, юкмы? Чөнки әгәр син карыйсың бер 5 минут, син привыкать итәсең, уже сиңа ул тәэсир итми. Ул ниндер теге костюм кебек тоела башлый. Ләкин кайбер спектакльләр минемчә менә шушы чишендерү аның өчен бик мөһим. Ансыз булмыйдыр. Әйтик, Гара Олимп, ул 24 сәгатьлек спектакль, аның режиссеры кем әле? Вылетел с головы. Бит Илгиз Зайниевка бүләк киткән китапны бүләк киткән бит ул кеше, мин аны үзем беләм лично. Просто гафу, Швейцариядә, Бельгиядә, ул Бельгия режиссеры. Нишләп шулай минем, Фабр инде. Ян Фабр. Һәм ул үз китабын бүләк итте 50 яшь режиссерга, Россиянең 50 яшь режиссерга, һәм мин бик шатланам. Шушы 50 кеше арасында, 50 режиссер арасында 2 татар җегет һәм 1 татар кызы бар. Һәм аның китабы да шулай атала «История ошибок». Үзенең биографиясын мин хата ясадым, булай эшләмәс. Ләкин экспериментсыз театр яши алмый. Мәгънәсез эксперимент булса да. Хәрәкәттә бәрәкәт. Бер урында торып булмый. Бер качанда театр бер урында тормады. Бер качанда. Без үткән эпохаларга, үткән чорларга шулай бәя бирәбез. Монда бит нинди классик театр булды. Бүген бит классик театр үзгәрде. Психологик театр үзгәрде. Әйтик, хәзер әйдәп баручы режиссерлар, психологик стилендә эшли торган, иҗат иткән режиссерлар, алар Станиславский кебек куймыйлар, Тостаногов кебек куймыйлар. Аларның башка приемнары, башка асуллары. Һәм бу табигый. Совет заманында бөтен театрларга, шуларга да, безнең театрга да, татар театрга, башка милли театрларга шундый установка бирелгән иде. Декретивны. Без Станиславский системага буйсынабыз, без Станиславский система буенча гына иҗат итәбез.
Башка бер нинди системалар, башка бер нинди эстетика булырга тиеш түгел. 30-40 елларда безнең театрга халык җилми башлый. Ни өчен? Бик күп драматурглар, бик күп режиссерлар, бик күп рәссамнар, язучылар, кемдер сергендә, кемдә инде атып үтергәннәр кемнедер, репрессия эләккәннәр, аларның тормыш иптәшләре дә шул арада, нидә лагерьләрдә. Һәм ни өчен иң атаклы, иң зур язучыларыбыз бит алар. Кәрим Тинчуриннар, Махмуд Галәулар һәм башка, алар бик күп. Һәм калган иптәшләребез шундый бесконфликтный әсәрләрне яза башлыйлар. Только нитмәс өчен, только бер нинди сорау булмас өчен. Мин бит укыдым, ишеттегез бәлки, беренче татар актриса турында пьеса язылган, Гөлҗамал. Беләсездер. Аның беренче исеме Сахиб Җамал иде. Һәм ул шундый күбрәк биографик элементлары бар иде анда. Ләкин ул шулай эшләде. Анда бер 5-6 персонаж, шын персонаж, Кариев, Сахиб Җамал Гиззатуллина Волжская, Валиулла Муртазин-Иманский һәм Кудаш Вашказарский 5-6 һәм уйлап табылган персонажлар. Менә 44-нче елда, сез беләсез бит, нәрсә нинди татар тарихында нинди зур вакыйга, бик шундый тетрәндергеч, шундый әшәке начар бер вакыйга булды. 44-нче елда бәйләнгәннәр, мәскәүлеләр, НКВД-чылар бәйләнгәннәр Идегәй эпосына. Разгром Яли, Институт языка литературы полностью. Һәм бырлыш, болгарийская теория өстенлек ала. Безне махсус Мәскәүдән Алтын Урда һәм Казан ханлыгы тарихыннан нитәләр, яракташлар. Как будто менә Болгар тарихы һәм сразу революцияга кадәр татар тормышы, как будто без болгарларның туры варислары. Ул бит шулай түгел. Без бит без күп милләт, күп элементлардан барлыкка килгән халык, татарлар. Анда Кыпчаклар, башка тарихчылар сөйләсен аны турында. Ләкин ул бик теге вакыйга һәм шул арада бәйләнү башланды бөтен тарихи әсәрләргә. Инде ул ничек, ул бит үзе беренчеләрдән булып репрессияга эләгә. Нәкый Сәнбәт 30-нчы елда Җидегән чишмә дигән андай оешма бар иде, һәм аның делосы 30-нчы елда. Ләкин ул 3 ел ссылка ала һәм кайта Казанга, аннары иҗат итә. Гел курку астында яши. Уйлап карагыз. Кемдер үтерелгән, кемдер утыра, кемдер сергендә, ләкин иректә калган шәхесләребезгә дә авыр булды. Таҗи Гыззәтләргә, Салих Сайдашевләргә. Ничек менә яшәргә тиеш? Авангард, ул бит авангардист безнең өчен, Салих Сайдашев. Ул бит шундый көчле мелодист. Без әлегә хәтле аның музыкасын тыңлап, ничек сыкланабыз бе. Ә бит 36-нчы елда чыга Сумбур вместо музыки, Шостаковичка каршы Мәскәүдә, Правдада бер бәхәлә. Ул нишләргә тиеш Казанда? Аның бит бер кеме дә юк. Әлбәттә ул начаррак яза башлый, әлбәттә ул эшә башлый. Һәм бик күпләр шулай. Һәм бәйләнәләр Сахиб Җамал. Юк, булай булырга, я тулысынча бөтен фактик, биографический фактлар белән, бөтен тарихи персонажлар белән, я уйлап табылган ниләр белән. Һәм бу эш 20 елдан соң 63-нче елда гына сәхнәгә менә. Гөлҗамал инде вариантында. Шуңа күрә безнең театрның тарихы ул бик фаҗигале. Ул бик фаҗигале дә түгел, бик драматик. Аның бик актаплар да бик күп. Аның бик серле урыннар да бик күп. Аның кайбер безнең атаклы шәхесләребезнең шундый кайбер поступокларны
Аның өчен, аны аңлар өчен тарихчанлык дигән нәрсә булырга тиеш, историзм. Без аңларга тиешбез. Булай бәя бирмичә 21 гасырдан без аңларга тиешбез. Нинди шартларда иҗат иткәннәр алар. Ярый торган нәрсә һәм фестивальдә кайбер фестивальләр кызыксына ала аның белән. Ул әйтә, ну без шулай эшлибез дә. Уйламаска кирәк түгел. Менә моны мин куям касса өчен, менә моны мин куям фестиваль өчен. Минемчә, бердән бер фикер булырга тиеш. Бөтен кешеләрне салып, иптәшләрне эшләтеп, синең үзенең иң югары дәрәҗәдә спектакльне чыгарырга. Калган инде аның эше түгел. Ул шулай әйтә, кай вакыт, бу минем эшем түгел. Безнең бит бар администрация, безнең бар директор, безнең бар директорның тамашачы буенча директорның урынбасары, 4 администратор бар, распространительләр, сайт эшли безнең. Әйдәгез, акциялар уйлап табыгыз, сатыгыз. Мин бит куйдым, ул сыйфатлы. Ну чынлап та без бит күрәбез. Һәм соңгы елларда шулай булып чыга да ул. Әйтик, тормышмы бу? Аншлаг, безнең бара аншлаг белән ул алтын битлеккә, алтын номинациясенә үткән спектакль. Әтәш менгән читәнгә хәзер без милли программаны башлыйбыз. Александринский театрда, Санкт-Петербургда октябрь айында була шундый зур олимпиада, анда киләләр шул Ян Фабрлар, Люк Персевальләр, бик күп Ромео Костелуччылар һәм бик Тадаши Судзукилар, иң атаклы режиссерлар, бөтен дөнья режиссерлары. Шул арада берничә милли спектакль күрсәтеләчәк һәм без бу программа 2 тапкыр әтәшне уйнап ул программаны ачабыз. Һәм ул программаны Валерий Фокин белән сөйләшеп, чынлап та менә Фәрит Равкач үзе тәкъдим итте. Әйдәгез, әнигә без дә бит бар монда. Да, давайте ди. Һәм миңа кушты, ну менә алар кушканнар инде табарга берничә спектакль, анда күп булырга тиеш түгел, бер 4-5 спектакль. Без 5 спектакльне тәкъдим иттек. Гафури театрына, Бурятия театрына, Карельский театрына һәм Якут театрына тәкъдим иттек аларның спектакльләрен. Шуңа күрә безнең өчен ул чынлап та зур мәртәбә, шундый зур режиссерлар белән бергәлектә, бер фестивальдә, бер шундый олимпиадада катнашу безнең өчен әлбәттә ул. Ләкин менә бит халык жюри, халык та яратып карый. Шуңа күрә мин болай бүлмәс идем репертуарны. Һәм әлбәттә ул бүлә кай вакыт. Һәм ул дөрес юл түгел, мин директор белән, Фәридә Багисин белән күп тапкыр аның турында сөйләштем. Һәм ул избатлый, әлбәттә. Ул әйтә, минем башка шарам юк, башка юлым юк. Миңа куша министерство план үтәргә. План ничек үти мин кебет белән. Даже аңа аншлаг булса да, ул шулай куелган 60 тамашачы өчен. Аларның Кама аръягы театрлардан иң зур тамашачы залы әлбәттә. Анда 450 урын. Уйлап карагыз. Безнең Тинчурин театрының кебек. Ләкин Тинчурин театр Казанда эшли. Бында 1,5 миллион халык яши. Аларның яртысы дип әйтик татарлар. 30% өчен татарлар. Халык бар монда. Әлбәттә бик авыр тутырырга ул залны. Шуңа күрә алар күбрәк кеше формаларга күченәләр. Зур сәхнәгә куялар Зифа Кадыроваларны, Илгиз Зәйниевларны, Зөлфәт Хакимләрне, шундый теге бара торган комедияларны. Мин аларны аңлыйм. Монда бер нинди үпкә юк минем тарафымнан. Мин әйтмим, менә сез дөрес эшләмисез дип. Һәрбер театр үз юлын сайлый да, эзли да, таба. Но без менә уйлыйбыз үзебезнең театрда, Камал театрында. Без лозунгларны яратмыйбыз. Без халык өчен, милләт өчен. Бик күп очракларда менә андый кешеләр милләт, халык сүзләрне кулланганда алар үзләре турында уйлыйлар. Без чынлап та тамашачы турында уйлыйбыз. Ләкин безнең бит төрле вазифалар безнең өстендә ята. Әйтик, без татар культура белән, татар мәдәнияте белән таныштырырга тиешбез чит илләрне, Россия шәһәрләрне. Менә татарларның нинди көчле әсәрләре бар. Затлы фестивальләргә барып, Кытайларга, Һиндстанга, Колумбияларга, СШАга, Францияга. Ул бит үзебезнең җирле тамашачы турында оныту дигән сүз түгел. Ул монда чынлап та баланс бик мөһим.
баланс булса, калганы, менә әйтик, тәнкидләмим, ләкин аларның шулай, менә опера театры безнең, татар дип атала, татар исеме йөрткән опера театры, концертный вариантын операны алып, Бельгияларга, Голландияга ел сайын чыга. Анда 1-2 ай һәрбер кечкенә шәһәрдә спектакль куя. Казанда иң күбе, мәсәлән, 60 я 50 спектакль күрсәтә. Ул җитми әлбәттә. Шуңа шундый ясалма ажиотаж туа, әлбәттә билетларның бәясе үсә, алар сайт кулланмыйлар, алар куллардан кулга, кассалардан саталалар ул билетларны. Һәм мин белән перекупщиклар тиз кассадан алып, инде 2 тапкырга күбрәк ул билетларны саталар. Без инде андый нәрсәләргә беренчедән мохтаҗ түгел, икенчедән бу нәрсә инде бу. Минемчә бу әлбәттә бу дөрес нәрсә түгел. Шуңа күрә театр гомумән ул компромисс дөньясы, баланс дөньясы. Аның турында гел ул заманча театрдымы, иске театрмы, барыбер монда берничә бик яркий шәхес бар. Берничә артист, шундый зур артист. Аларга эш кирәк, ләкин калган труппаны тигез бүләргә, тигез рольләр тәкъдим итәргә кирәк. Баш режиссердан, сәнгать җитәкчедән бик күп нәрсә тора. Менә хәзер мәсәлән, безнең бернинди партиялар юк театр эчендә, труппа, бер коллектив булып хезмәт итә. Һәм ул әлбәттә Фәритнең төп, минем өчен мәсәлән, аның төп шундый уңыш. Чөнки спектакль булып чыгарга мөмкин, булып чыкмаска мөмкин, шедевр булырга мөмкин, провал булырга мөмкин. Монда ул инде әйткәнемчә шундый алдан белеп булмый төгәл. Ә инде менә труппаның климаты, эш коллективында климатны эзләп табу, ул бик мөһим нәрсә. Тагын сораулар? Әйе. Хәзерге киңәш шундый фикер бар, халык күбрәк көләргә ярата, комедияларны сайларга ярата халык дигән әйтеп бар. Барыбер афишаларны караш, шундый фикер туа театрларда, шул ихтыяҗны канәгатьләндерергә тырыша кебек беренчедән. Әйе, комедияларга чыннан да халык күп йөрисемән, менә бу кибет кебек әсәрләргә заманча театрга сәләткән татар тамашачысы әзерме әле андай әйберләр ишетергә, андай әйберләр күрергә? Белмим, татар тамашачы дип әйтмим, татар кешесе компьютер белән эшләп була, эшли ала, белә, гаджетлар аның кулында, ул интернет белән интернетны куллана үз эшендә, теләсә нинди эштә эшли, теләсә нинди югарлыкка менә. Мин хәзер үтеп сөйләмим теге шәхесләр турында, ләкин бар бит алар. Нишләп ул теге затлы спектакльләрне кабул итмәскә тиеш? Минемчә бу бер яктан тамашачыбызны түбән сыту кебек күренә минем өчен андый фикер. Икенчедән, без үзебезнең халыкны менә шулай милләтне гаеплибез. Ләкин ул мин алтын битлекнең эксперт буларак мин беләм, чөнки елга 1-2 тапкыр Владивостоктан Калининградка хәтле сәяхәтем минем бөтен шәһәрләр аша уза. Шуңа күрә мин беләм, ничек башка шәһәрләрдә, урыс шәһәрләрдә, урыс театрларда шул ук бер. Алар да комедиялар яраталар. Мин сезгә сер ачам. Европада да нәкъ шулай. Менә мин сөйләгән Ян Фабрларга ул бит күрсәтмәгән репертуар театрында 24 сәгатьлек спектакльне шәрә артистлары белән. Ул аны төрле фестивальләр кысаларында күрсәтә. Фестивальләрнең аның аермалы тамашачысы, аның аерым тамашачы, анда тәҗрибәле, әзерлекле тамашачы килә инде. Булай репертуар театрларда бик күп комедиялар бара. Франциядә, Германиядә тоже бик күп миф, бик күп теге шундый ялган сүзләр ишетергә туры килә. Белмәгән кешеләрдән алар менә әйтәләр. Нишләп безнең Россиядә һәм нишләп безнең Татарстанда әйтик, театрны дәүләт итә. Нишләп алар дәүләт театры? Менә бернинди чит илдә андый практика юк. Ул ялган. Чөнки мәсәлән, Германиядә 80% театрлар дәүләтнеке. Аларның төрле форма бар. Берсе аның федераль формасы, иң атаклы театрлар.
аларның белмим ничек җирле театр инде земля баварская земля аларның теге федерациясе бүленгән земляләргә җирле театрлар димәк һәм муниципаль шәһәр бюджетында. Әлбәттә аларның мөмкинлекләре аерылып тора, ләкин алар бөтенесе дәүләтнеке. Чөнки бюджеттан акча алалар. Һәм Франциядә дә 20дән артык театр, Бельгиядә бөтен театрлар дәүләтнеке, Голландиядә бик күп дәүләт театрлар, Испаниядә бар дәүләт театрлар күп. Шуңа күрә ул дөрес түгел. Португалиядә шаккаттым 90% дәүләт театры. Бездә дә дәүләт театрлар булырга тиеш, чөнки без берни эшләй алмыйбыз. Әгәр безне күчерсәләр, мәсәлән, теге хозрасчет системасына, без әлбәттә үзебезнең чыгымнарны аклый алмаячакбыз беркайчан да, бернинди театр. Инде андый спектакльләр, минемчә, халык төрле ул. Халык бит ул нәрсә, ул минемчә, ул ниндидер теге, минем өчен сәер төшенчә. Халык арасында эшчеләр дә, трезвенниклар да күп, галимнәр һәм наданнар, өлкәннәр һәм яшьләр, һәм башкалар. Менә төп асыл бөтен катламлар өчен, бөтен социаль катламлар ниләр спектакльләрне куярга, аны дөрес таргетинг дип аталау. Без бит хәзер маркетинг терминологиягә күчәргә мәҗбүрбез. Чөнки без дә бит акча эшләргә тиешбез. Бөтен культура объектлары. Һәм менә шундый таргетинг дигән нәрсә бар. Әйтик, мәсәлән, Кибет театрны мин Фәридә Багисовна директор күрсәтә. Менә шушы тамашачыга инде Зифа Кадыровага башкаларны җыя. Монда гел баланс турында сүз бара. Минемчә шулай. Һәм минем өчен чынлап та зур ачыш булды. Шундый ул минем хәтта тормыш философиясын үзгәрткән нәрсә. Менә Фәрид 12нче елда куйды җәйнең бер көнендә бик катлаулы спектакльне кече залда. Ул әлбәттә алтын битлеккә узды, тагын бик күп фестивальләрдә, Норвегиядә булды, Кытайда, Европада, ансы инде башка мәсьәлә. Ләкин мондагы җирле Казан тамашачы аны рәхәтләнеп карады. Һәр хәлдә беренче 1-2-3 ел ул аншлаг белән барды. Димәк, нәрсәдер бар. Димәк, тамашачы үзгәрә, тормышыбыз үзгәрә. Һәм без аны аңларга тиешбез, тикшерергә тиешбез, ничек үзгәрә ул. Шуңа күрә без ел сайын, мәсәлән, театрда шундый опрос, шундый анкетирование үткәрәбез. Нәрсә ошады, ошамады, нинди репертуар телисез, һәм башкалар. Интернет формасында, кагазьдә дә бирәбез анкеталарны. Без бик бәйле тамашачыдан, һәм без аңа аяк күз белән карыйбыз, шулай булырга тиеште. Беркайчан да аерылып тормаска кирәк менә тамашачыдан, халыктан, милләттән. Ләкин әгәр синең спектакльләрең кызык икән башка милләтләргә, аларга да күрсәтергә рәхәтләнеп. Чөнки без, әйтик, Камал театрында, башка татар театрлар, без бөтенебез Татарстанның, татар иленең илчеләре без илче кебек җирибез. Без посланники культуры. Чөнки безнең уйлап карагыз, әдәбият, мәсәлән, әдәбиятны таратыр өчен, аның белән таныштырыр өчен башка милләт кешеләрне беренче чиратта сыйфатлы тәрҗемәләр кирәк. Төрле телләргә. Безнекеләр, безнең язучылар бик бәхетле, әгәр аларны рус теленә сыйфатлы рәвештә тәрҗемә итәләр. Нишләп һинд теленә, нишләп Кытай теленә, нишләп испан теленә, инглиз теленә, норвег теленә тәрҗемә итмәскә үзебезнең авторларны. Ләкин бит дөрес аңлагыз. Монда таякның ике ягы бар. Мәсәлән, әгәр шундый программа, мин аны күптән аның өчен көрәшәм, андый программа булыр өчен. Чөнки безне белмиләр дөньяда, безне белмиләр. Без аңларга тиешбез аны. Һәм без әгәр канәгать булмасак, мин мәсәлән канәгать түгел ул ситуация белән, аны ничек тә булса үзгәртергә тиешбез. Бездән бик күп нәрсә тора. Мин күп еллар буе көрәшәм менә шундый программа тудырыр өчен, чөнки акча кирәк. Үземә түгел, менә шушы тәрҗемәчеләргә.
Менә татар әдәбиятына классик әсәрләребезне һәм заманча әсәрләрне тәрҗемә, ләкин аның өчен сайлау системасы булырга тиеш. Теләсә кемне тәрҗемә итәргә кирәк түгел. Әгәр фәлән язучы депутат булды, аны тәрҗемә итү беренче чиратта дигән сүз түгел бит. Монда безнең экспертиза булырга тиеш. Безнең экспертное сообщество, без бер-беребезне беләбез. Әдәбиятчылар әдәбият белгечләрне бик якын белә, якынча белә. Инде ничек мин языйм начар рецензия, ничек инде мин? Барыбыз һәм шуңа күрә без менә шулай скатываться итәбез уртаклыкка. Чынлап та әдәби тәнкыйть бездә юк дигәндәй бүгенге көндә. Бит бар иде ул. Фәрваз Миңнуллиннар, Нил Юзеевлар, ул бит бар иде. Әле менә күптән түгел 70-нче, 90-нчы елларда бар иде. Хәзер юкка чыкты. Хәзер бер-берсенә без дуслар, бергә утырабыз, аракы эчәбез, былай гына чәй эчеп сөйләшәбез. Без менә әйтә алмыйбыз. Бит 30-нчы, 40-нчы елларда нинди полемикалар, менә тора да Муса Җәлил Адил Кутуйның әсәрен тәнкыйтьли, поэмасын, яңа поэмасын. Ләкин ул кирәк. Әгәр ул чынлап та тәнкыйть, нахак сүз түгел, ул ниндидер пышрану өчен эшләмәсә, чынлап та тәргеш бирер өчен эшләнсә менә шушы тәнкыйть, ул бик кирәкле чара. Бездә хәзер ул юк. Һәм шул карада театраль тәнкыйтьтә дә безнең яры хәзер более-менее бераз торгынлык ничектер бу өлкәдә торгынлык чорын без ничектер үтеп барабыз. Чөнки яңа яшь критиклар килә башлады, акыллы журналистлар барлыкка килә башлады. Ул бик мөһим заманча театр өчен. Мин уйлыйм, мин бер ничек тә темадан китмим. Чөнки театр заманча булса, әйтәгез, заманча театр турында сөйләшик. Ул төрле элементлардан тора. Җәмгыятьтән тора, әлбәттә, критикадан тора, әлбәттә, драматургиядан, әдәбияттан тора, конечно. Менә мәсәлән, бик авыр. Мин зафлит, әдәби бүлек мөдире. Минем коллегалар бөтен театрларда бар, ләкин алар миннән гел киңәш сорыйлар, режиссерлар, менә нәрсә куярбыз, нәрсә куярга. Менә кемдер әйтә, бүгенге көн татар драматургиясе кризис кичерә. Ул дөрес түгел, ул кризиста түгел. Менә алар әйтәләр, ярый, син тәнкыйтьлисең икән, син ниндидер уңай программасын тәкъдим ит. Менә бит 70-нче, 80-нче елларда бар иде, шундый, әйтәм, 80-нче елларда стационар театр эшләде, татар театры. Камал театры, Минзәлә театры һәм Әлмәт театры. Аларның икесе колхозны-совхозны дип атаганнар, Минзәлә белән Әлмәт. Тинчур, хәзерге Тинчур театр, Күчмә театр исемен йөрткән. Һәм ул да колхозлардан, авыллардан практически чыкмаган. Киткәннәр 1-2 айга һәм бөтен авылларны буйлап, Татарстанны гына түгел, Башкортстанны, Ульян өлкәсен, һәм башкалар. Аларның айрым драматургиясе иде. Чөнки хәзер 90-нчы елларның башында ничә театр барлыкка килде. Оренбурда, Уфада, Туймазыда, Чаллыда, Түбән Камада, Буада. Драматурглар саны күбәймәде. Ничек бар, шулай калды. Әле мин әйтәм, шул ситуация бит. Туфан Миңнуллин мәсәлән исән булган чакта шул ситуация иде. Пьесалар җитми. Шуңа күрә без мәсәлән заманча театрлар тәрҗемә әсәрләрдән тыш яши алмыйбыз. Менә бүгенге көндә. Я менә сез языгыз. Рәхим итегез. Мин бит әйтәм, андай в любой непонятной ситуации садись и пиши пьесу. Языгыз сез. Әгәр сезгә якын булмаган әсәрләр юк сәхнәләребездә, языгыз үзегез. Аның умырткасы булса, ярдәм итәрбез. Ничек аны аңлатырбыз, ничек дәвам итәргә ул эшне. Бу бит эш гел алып барам. Мин мәсәлән, мактанасым килми әлбәттә, мин берничә драматургны ачтым. Берничә драматургны кире кайтардым драматургиягә, киткән драматургларны. Бу бер генә мин. Без тагын берничә кеше булсак. Шуңа күрә менә Рәдиф утыра, ул да каләм тибрәтте, бер пьесаны язып карады, бәлки тагын язачак, бәлки ул
Ул бераз зарлана, чөнки теге аның пьеса үтмәде. Ну, ул бит кешедән, режиссердан тары, әле бәлки аның теге режиссеры табылыр. Ул бит бар, портфельдә саклана, текст буларак ул бар. Шуңа күрә драматургия җитми. Һәм безгә нәрсә генә әйтмәсәләр, без тәрҗемә әсәрләрдән тыш яшәй алмыйбыз. Тагын бер юл бар. Һәм без аны бик нык кулланабыз. Соңгы елларда проза әсәрләрен, шәшмә әсәрләрне сәхнә теленә тәрҗемә итәбез. Шул татарныкын. Гаяз Исхакыйны, Аяз Гыйләҗевне һәм башкаларны менә Хасан Туфан шигърияте буенча безнең кече залда Айдар Жаббаров дигән режиссер куйды Агыла да булат тагыла спектаклен. Бик матур спектакль минемчә. Вот. Шуңа күрә андый мөмкинлек тә бар. Ләкин безнең драматурглар бит зарланалар. Ирада Аюповага барып, министрга барып, безгә менә театрлар куймыйлар. Бит кишләп куйдыртып булмый. Бөтен режиссерлар үз аңда, алар үзеңә начарлык эшләргә җыенмыйлар. Әгәр булса пьеса, әгәр аныкы булса ул, күрсә ул аның теге якынлыгы, обязательно куяр. Но бит куймыйлар, нәрсә? Чөнки монда тагын бер ни бар. Безнең драматургия, менә театр үсеш кичерә соңгы 10 елда. Татар театры, мин бөтен театрларны әйтәм. Хәзер мәсәлән Әлмәт, Буа, Минзәлия театрларны бөтен Россиядә беләләр. Без хәтта үзебезнең Татарстаныбызда алай ук белмибез алар турында. Әлмәт театры хәзер безнең Новосибирский шәһәрендә Алтын битлек оештырган бер шундый показларда катнаша һәм алар менә быел Алтын битлеккә иң зур Россиядә иң зур фестивальгә 25 ел һәм шуның юбилей кысаларында кайбер иске спектакльләрне, иске дип башка елларда, үткән елларда номинантларны, спектакльләрне номинантларны күрсәтәләр төрле төбәкләрдә. Мәскәүдә генә түгел, менә безнең кибет бара хәзер уйный, хәзер менә бу көннәрдә уйнарга тиеш Новосибирск шәһәрендә. То есть безнең театрыбыз үсештә, а драматургия бер урында. Бер урында торса, без шуның белән мин сүземне башладым. Бер урында торсаң, бүгенге көндә син артта каласың. Гел хәрәкәттә булырга кирәк. Шуңа күрә мин бик каты ташландым бер интервьюда драматургларга. Мин әйтәм, сез жаловаться итеп җирисез Ирада Аюповаларга. Сез язып карагыз баштан безгә кызык әсәрләрне. Без бит мөхтаҗ. Без бит ирексездән тәрҗемә әсәрләрне куярга мәҗбүрбез. Әйттем, кайбер вакытта Брехт кирәк, һәрбер театрда Чехов, Шекспир һәм Брехт менә өч автор һәрбер театр репертуарында булырга тиеш. Ансыз просто театр дөньясы тәгәрәми. Алар алтын баганалар. Менә шушы авторлар. Шекспир, хәтта Мольерны алмыйм. Менә эш иң теге зур язучы, Шит һәм Россия язучысы, алар бездә дә барачак, барганнар, барачак, ул бөтен якутларда да, мариларда да, чуашларда да ул барачак. Чөнки алардан тыш, аларда чынлап та бик зур көч ул әсәрләрдә. Ярый, силәргә ардым. Менә сезгә җәйнең бер көнендә спектакльнән бер изек. Анда да монда, суга карарга яратам тагын, һәм уйланырга бу тирәнлекнең төбе юк ди. Утрам шулай тузган кимәмдә, дулкыннар тирбәтә мине. Ярга шайра, кимәм тузга. Юка бер такта су белән безнең ике арада, мин һәм билгесез тирәнлек. Кимә чайкала анда да монда. Шеш белән җилләр уйнаган була. Мин ялгызым. Син бит минем белән барырга теләмисең.
Утырам шулай. Көймә чайкала анда да монда, һәм вакытны тоймый башлыйсың. Син дә кайчанда булса минем белән барырга тиеш. Юк. Сен бит беләсең. Миңа анда рәхәт түгел. Куркам. Күңелсез миңа анда. Әйе, мин беләм, сиңа анда кыен һәм карышмыйм да, синнән шундый бардаңлашыла. Әйе, минелектән шул. Миңа һичкайчан рәхәт булганы юк су өстендә. Тик бүген синең фьордка җыеның бу дус кызым килгәнгә түгелдер бит. Юк. Мин барыбер анда барачакмын, тик. Син әйтмешли, мин кыргылана башладым. Дөресрәге гел шундый идем, һәм биргә күчеп килү мине һич кенә дә үзгәртмәде. Фьордка чыгып китү теләгән ул килгәнгәме? Юк. Әйе. Ансы да бардыр. Суга ашкынуымның сәбәбе бик гади. Мин су өстендә утырырга яратам. Өстәвенә синең дус кызың биргә килә. Икесе дә бар, әйтә алмыйм. Сез бит аның белән миңа кадәр үк таныш идегез. Булса шуннан ни. Юк. Белмим. Юк. Бер кайчан да миңа суда уңайлы булганы юк. Куркам. Шумланып калам. Белмим. Тик Минем күрәсең, суда гына үз-үземә ышанычым арта. Ниндидер көч яклап торадыр сыман. Анда тик бераз гына куркыныч янаса да, әллә ни түгел. Бәлки, шуңа да үз-үземә ышанычым арта торган. тик саклану чаралары күрсәң дә бик ярар иде. Югансы артык. Алай булганда иң яхшысы яр буенда калу түгелме? Белмим. Юк. Дус кызым биредә күпме булачак? Озак түгел. Берничә сәгать булыр мөгаен. Ничәдә килә белмисеңме? Бүген төштән соң дип әйткән иде, төгәл кайчан анысын әйтмәде. Төштән соң диде. Ярый, шул тирәгә киләнәсе булыр. Соң сез бит танышлар. Әйе, ышанда түгел. Ярый, мин киенеп бераз йөреп килә торам. Алай бик теләгәч, Рәхимин. Мин сине ирексезли алмыйм. Монда бит куркырлык берни дә юк. Юк, юк. Бар юлыңда бул. Менә мин әзер дә. Әлбәттә син, бернигә дә карамастан су янына чыгарга теләсәң, Рәхим бит. Тик калсаң да, син өйдә булмыйсың да диярлек. Минем өчен бу бик мөһим. Син һәр вакыт су янына ашкынасың. Мин сине каршы түгелсең дип уйлаган идем. Аннан соң биредә әллә ни эшләп тә булмый, шулай түгел. Әйе. Син үзең шулай теләгән идең. Бернигә дә карамастан күчеп килергә, бирегә. Һәм бүген син су өстендә булдың инде, кичә төштән соң да, кичтән дә. Ни булды сиңа? Тынычлыгыңны югалттың ахры. Ярар инде бар. Ләкин минемчә кайчак өйдә дә булгалау кирәк. Кәдер күрдегез спектакльне? Карагансызмы? Менә шундый спектакль. Мизансценаны күрдегез. Анда ике персонаж арасында диалог бара, һәм тагын бер персонаж утыра. Идәндә утыра, былай йөри, аны беркем дә күрми.
Чөнки ул менә шушы яшь кыз киләчәктә. Монда, әлбәттә, бу спектакль һәм гомумән бу әсәр ритмик проза белән язылган, ак шигырь кебек. Монда күренмидер әле, ни буенча аңлап булмый, титрлар буенча. Былай ул багана булып, багана белән язылган пьеса, шигырь кебек. Һәм монда бик күп менә музыкаль әһәнгә игътибар итте режиссер куйганда, һәм аның өчен ул аның биографиясендә иң авыр спектакль иде. Ул аны ел ярым аның өстендә эшләде, Фәрит Бикчәнтәев. Чөнки артистлар безнең күнекте менә шундый игровой уен театрына, психологик театрына, а монда бөтенләй башка үзгә театр системасы. Монда символлар бик күп. Әйтик, менә аның сюжеты шундый. Яшь чагында менә бу хатынның ире чыкты көймәдә, чыкты суга, һәм то ли батты ул, то ли юкка чыга. В общем, юкка чыга. Ул һәлак буламы ул, просто китә ул хатыннан, һәм ул гомер буе шушы сорауга җавап эзли. Кабат менә шушы мизгелләргә кайта, ул мизгелләр белән яши. Менә шундый спектакль. Баштан без аны Фәрит 12-нче елда, ни өчен 12-нче елда аның 50 яшьлек юбилей уңаеннан ул әйтте. Әйдәгез, ул вакытта Шамил Зиннурович безнең директор иде. Шамил Зиннурович, нәрсә куясың инде Фәрит юбилеена? Шамил Зиннурович, нәрсәдер менә бер качанда куймаган әсәрне куясым килә. Инде тәрҗемә әсәрен, видимо, тәрҗемә әсәрен дип. Әйдә куй, зур сәхнә юк, кече сәхнәдә, кече залда. Шундый теге катлаулы әсәр булырмы дип сорады. Белмим әле, менә эзләде, ниһаять тапты менә шушы пьесаны. Гомумән алганда ул хәзер берничә тапкыр аны тәкъдим иткәннәр Йонфосны Нобель премиясына, ул аны алачак та. Ул бик танылган Норвегия язучы. Ул Патша Уловның резиденцияда яшәми инде, әлбәттә. Аның шундый зур хөрмәт шушы авторга. Ул аның үзенең резиденциясенә аерым берничә бүлмәне зарезервировать итте. Теләсә качан кил, кунак бул, теләсә качан монда бөтен. Ул аның бер ни бар, үзенчелек ул авторның. Ул компьютерда түгел, ул печатный машинкада бөтен әсәрләрне яза. Монда печатный машинканы куябыз, бөтен син яраткан эчемлекләрне ул аның бар андый хәл. Абсолютно простой мужик. Шундый, чынлап та без аны бик үк белмибез, чөнки без бит норвег телен белмибез үзебез, кызганычка каршы. Аның рус теленә 2 генә әсәр тәрҗемә ителгән. Хәзер инде бер әсәре татар теленә. Һәм Фәрит Бикчәнтәев аны беренчеләрдән түгел, беренче булып Россиядә куйды. Һәм Фоссы бик рәхмәтле булды, ул безнең спектакльне Будапешт фестивалендә күрде, бик яратты труппаны. Без аңа бүләк иттек Кәләпүшне, андый фото бар, фотосурәте, ул безнең татар Кәләпүшендә тора. Шундый простой мужик инде. Какой-нибудь әйтерсең, менә берәр теге районга килсәң, анда андый мужиклар. Простой, бик минемчә талантлы кеше ул гади булырга тиеш. Чын талант ул беркайчан да аның тәкәббәрлек дигән нәрсә юк. Чөнки ул булай да бөтен ул не то что үзенең иҗаты белән канәгать, ләкин ул үзенең теге миссиясын аңлый. Һәм ул беркем белән ярышмый. Үзең чын художник менә, чын иҗат кешесе, ул үзен белән генә ярыша. Башкалар белән, чөнки бу бит театрмы, әдәбиятмы, музыкамы, монда индивидуальлек ул өстенлек ала. Ничек инде менә чагыштырырга Некрошус белән Валерий Фокин, Анатолий Васильевның белән берәр теге Сергей Жиновач белән мәсәлән. Бик авыр. Юк теге общих знаменателей. Менә шулай. Тагын сораулар булса? Әйе. Гафури театрын. Беренчедән,
Татар дөньясы икегә бүленде. Алар бәлки тигез бүлекләр түгелдер бәлки, ләкин кемдер әйтә, ну нормальный әсәр без укыдык, без яраттык. Кемдер кабул итмәде, чөнки монда татарны мыскыл итәләр. Минемчә, автор һәр хәлдә андый максат куймады үзенең өчен, Гүзәл Яхина. Ул гомумән татар дөньясы турында уйламый. Ул татар булса үзе тумышы белән, Казанда яшәсә, туып үссә дә, ул барыбер татар кешесе түгел. Мәскәүдә яши, аңа барыбер. Ул үзенең тарихын, семьясының тарихын алды да, уйламыйча менә шулай шундый роман язды. Әлбәттә, махсус кушып Зөләйха исемен, чөнки ул Зөләйха трагедиясын укымаган Гаяз Сахиның, ул ләкин әлбәттә бөтен татар, урыслашкан татарда хәтта Кыssa Йосыф дигән әсәрне белә. Шуңа күрә ул Зөләйха һәм аның улы Йосыф. Бу бер. Икенчедән, мин бик шатмын, чөнки ул тарихка кермәде Айрат Абушахманов. Ул шушы Зөләйханы башкортлаштырды. Ул башкорт хатыны һәм баштан ук чыга, ул милли киемендә башкорт һәм бөтен сораулар инде отпадать итә. Менә тәнкыйтьчеләрнең бөтен сораулар, менә кем кабул итмәгән кешеләрнең, ул бит татар кешесе түгел, хатыны түгел, ул бит ни башкорт хатыны. Үзләре теләсә нишләсеннәр. Бу ике. Өченчедән, сез аны әлбәттә Казанда карагансыз, монда. Менә апрель айында алар килгәннәр гастрольгә. Аның режиссерның хатыны уйный, башкара ул рольне. Бу спектакльдә, Казанда күрсәтелгән спектакльдә. Мин премьерада карадым. Римма Каһарманова дигән актриса белән, һәм ул әлбәттә көчлерәк, күпкә көчлерәк. Аннары мин аны карадым премьерада, премьерада ул шундый теге свежий, саф, чиста ничек режиссер куелган. Бәлкем миңа кемдер әйтте, инде ул бераз разбалталт, шундый теге бер профессиональ термин бар. Әгәр артистлар чыга, үзенчә уйный башлый. Әгәр режиссер аларны гел-теге репетировать итмәсә, артистлар бераз үзгәртә спектакльне. Тора бара. Инде хәзер мәсәлән мәрхүм Марсель абыебыз бер көнгә Кергеригә күз салса, ул шак катырый. Мин андый спектакльне куймадым бер кайчанда. Чөнки ул айрым артистлар өчен куелды. Вера Поминкиналар. Анда, в общем, ул бик нык үзгәрде. Ләкин без аны саклыйбыз ни өчен? Чөнки чынлап та мәшһүр безнең режиссерыбыз, соңгы әсәре аның бүтән әсәрләр калмады репертуарда, аны тотабыз. Вот. Шуңа күрә разбалтация итте бәлкем. Һәм мин карамадым аны Казанда, мин Мәскәүдә булдым ул чакта. Ләкин мин ышана торган кешеләр, кем Уфада карады ул спектакльне элек, әйтәләр, монда Казанда начаррак узды бу спектакль. Былай минемчә Айрат Абушахмановча куелган, бик монда күп пластик режиссура белән нителгән эшләр, сценография бик кызык, Альберт Нестеровныкын ничек бата ул мәсәлән теге Зөләйхадан, анда бик күп теге алымнар. Ләкин ут бик начар иде Казанда. Аларның үзендә дә утлар начар. Бездә кишлерәк ут буенча рәссамнар, безнең кишлерәк. Без урланабыз. Шуңа күрә менә ул кишләр әсәр, әлбәттә бөтен Россиягә танылган әсәр. Хәзер менә спектакльне әйтәм, романны түгел. Хәзер Алтын битлектә, бәлки 16 көне, 16 апрельдә жюри үзенең карар чыгара. Алтын битлек буенча, анда без дә катнашабыз тормышмы бу белән, башкортлар да катнаша, ни белән Зөләйха белән, һәм якутлар катнаша. Минем дустым Гамлет белән, аны татар тамашчыга таныш булган Сергей Потапов койды, якут режиссеры, ул хәзер Минзәләдә инде икенче спектакльне коеп чыгарды. Менә шулай. Конкретрак сорау булса, менә минем фикерләрем шул. Ышыймы, ышамый, берни дип белгеч, тәнкыйтьче беркайчан да ул җавапка юк, ышамады, ышады дип беркайчан да җавап кайтармый. Чөнки ул профессиональ түгел. Мин анализлыйм гына. Миңа бөтенесе ошый. Миңа гомумән, әгәр мин үз гомеремне театр сәнгатенә багышладым икән, димәк, миңа бөтен спектакльләр ошый. Бик сирәк мин просто минем торып китәсем килә, я кылыч алып
режиссерны я драматургны үтерәсе килә башлый. Ну бер качан да андый хис актерларга батмый, чөнки артист ул бәйле кеше, ул аннан бер нәрсә аны режиссер шулай куйды, артистлар исән калырлар, ләкин булай мен әйтәм, метафора инде бу. Просто кай вакыт бик теге сирәк чиракта мен просто минем шундый эчке каршылык туа, мәсәлән, әгәр татарны мыскыл итәләр. Чынлап та. Ничек без татарлар үзебез мыскыл итәбез. Татарларны дураклар булып теге күрсәтәбез. Безнең эштиенлек билдән түбән юморлы бик күп комедиялар бар. Анда татарлар, ну, әйтик, бер драматург исемен әйтмим, аның бер пьеса бар, Нафига ханым. Аның теге һәм игра слов имеш. Ул теге аның урыс директор, урыс хезмәттәшләре, нафига, что нафига? Нафига бит урысча, зачем дигән сүз. Нафига, менә шушы мин уйлыйм, ну, ул бит борынгы шундый гарәп исеме, ул бит шуны фәләннәрне аңлата, чисталыкны, сафлыкны, ну, андый нәрсәләр белән уен, как раз монда, ну, беркем дә әйтми, менә Зелихәгә каршы чыгучылар бик күп булды. Шушы драматургка беркем дә миннән башка беркем дә нитмәде. Но минем өчен ул чынлап та, минем өчен мин аны татарны мыскыл итү кебек теге кабул итәм. Андый нәрсәләр булмаска тиеш. Без үзебезне даныбызны ничектер горурланыбызны төшерергә тырышабыз кай вакыт. Шуңа күрә мин менә бу очракта һәм әгәр профессиональ театрда профессиональлек сакланырга тиеш. Әгәр чынлап та режиссер Марсель Хакимович әйткәнчә, мин бик күп теге чөнки минем әтим дә театр тәнкыйтьчесе булган. Шуңа күрә мин бөтен теге Фәритне бик яшь кенә җигет булып беренче тапкыр күреп алдым. Марсель Хакимовичны әле яшь чагында хәтерлим, бала чагында. Минем иң теге бала чагымның иң шундый хатирәсе, ул бит аның никахы баласыз булды. Гөлнар апа белән, аның балалары булмады, Марсель Хакимовичны. Шуңа күрә бигрәк тә өлкәнәгән барган сайын ул бераз теге, ул бик теге, ну, нечкә күңелле иде балаларга карата. Бик балаларны яратты. Берәр менә барасың син, узасың коридордан, театрның коридордан, ул сиңа берәр шоколадка, я конфетма бирәмен, просто нидә башыннан сыйпыймы. Ул бик теге ярата иде. Ләкин ул барбер ул миннән тазарак иде, шундый, миннән дә тавышан, аю кебек шундый теге. Бер юлы, значит, бер премьерадан соң без кирдек, әти белән миңа 4 яшь, шунда 5 ме. Мин әйтәм, беркем дә ышанмый, син гомерендә иң беренче спектакль, кайсы спектакль карадың? Курчак театрында, яшьләр, әйтәм, җәмәгать, иң беренче спектакль мин 80нче елда 4 яшьлек бала булып Ябырлу дигән спектакльне карадым. Нашествие, Леонид Леонов. 4 сәгатьлек спектакль иде бу. Хәтерлим, ышады. Просто менә халык тора. Беренче тапкыр килдем театрга. Кемдер булай цирк белән мекиббән булды. Просто ана менә ничек. Просто хәтерлим, анда теге флешбеклар кебек. Анда мин тулысынча бөтен минем теге, ну менә андай бер 5-6 яшьтә без кирдек. Безнең ул вакытта әни аспирантурада укыды Мәскәүдә. Без әти белән кич сайын бер театрга керәйдек. Вот, һәм кирдек, ул теге фикер алышыргалар, икәү теге заперлы старталар да, бәлки ишкәннәр дә, ансы игътибар итмәдем. Ну, бераз теге премьерадан соң Марсель Хакимович ва минем әти Рәүф Игланов. Һәм мине ничек сыйларга белмим. Малай нәрсә ти? Минем бер конфет та юк. Карале. Шәй. Минем шундый шәйем бар. Хин шәйе. Ну, вакытта бит теге. Әйтә шәй. Мин бит все-таки мине әни әби тәрбияләгән, караган мин бала. Миңа бит теге салкын су, теге кайнар шәйне түгел, теге салкын су сибеп эшләткәннәр. Ал миңа шундый теге куе кипяток белән ясалган чәйне тәкъдим итте. Просто балаларга мәхәббәттән генә, ну бу бик кызык шундый. Мен теге карадым. Аш пара күзгә яшь чыкты. Ул нәрсә булды сыгырсыз? Мин көтмәдем. Ну, көтәргә иде. Мин бит белмим аны көтә. Ну, миңа беркем дә беркайчан да шундый куе кипятокны салмаган шәй.
Менә шундый хәтерләр. Менә Марсель Хәкимов нәрсә турында әйтте? Аның шундый әйтем бар. Әгәр яратмаган инде берәр режиссерны, не то что кеше буларак, менә профессиональ яктан, двух зайцев на сцене не может развести по мизансценам дип. Ну, просто кем кайын чыга да белми, менә андый нәрсәләрне мин театрда бик яратмыйм. Профессиональ театрда профессиональ режиссерлар куярга тиеш, профессиональ артистлар уйнарга. Да. Азербайджан. Эрхан Памук. Максим Кальцин. Миренова. Әйтик, 2000 елларда безнең иң кассовый спектакльләрдән берсе ханума рус режиссер Георгий Цхирава куелган ханумасы иде, Георгий Царелинның. Халык яратып җирде. Ни өчен төште ул репертуардан? Чөнки анда шундый карт князьне бик матур итеп, бәләкәй роль иде аның, но шу кадәр оста башкарган иде ул Шәүкәт абый Биктимиров башкарды. Ул киткәч, без аны репертуардан төшерергә булдык. Ниндер теге аның соңгы роле иде ул. Ул инде теге шушы агач таяк белән килгән. Менә мәсәлән Цхирава. Бик матур куйды ул җилкәнсезләрне. Мало того, әйтте, миңа карале, бу фактически минем теге инициатива буенча. Ул аның шундый тарихы. Ул качандыр Цхирава безнең рус төзенең баш режиссер булып эшләде. Һәм аның улы Герман татар кызына Алсуга или Айсылуга гашыйк булды һәм өйләнде, шуда калды. Алар күп еллар эчендә менә шушы Герман белән Айсылу, Алсу бала тапмаганнар һәм ниһаят тапканнар. Ул бала бераз ширли бар. Беренче айларда, елларда хәзер инде ул Аллага шөкер нормаль. Ул теге бик теләде Георгий. Ул Омскида хәзер театрны җитәкли. Мөмкинме сезгә куелышка килергә? Мин просто теге аның белән бергә буласым килә. Германның эшләре, хатынның эшләре, алар ай сайын җыра алмыйлар бер-березгә. Мин хатын белән килермен. Үзебез яшәрбез шунда безгә. Просто берәр эшне, просто любой мин кассовыйны куярга әзермен. Любой теләсә нинди теге. Мен әйтәм, нигә шулай? Татар. Мин татар драматургияны белмим. Ярый, мин сиңа тәрҗемә итеп килермен. Бирдем аңа җилкәнсезләрне. Укыды. Это, слушай, я же в этом ничего не понимаю. Это ничего не... это же там так много... Я говорю, вот, ставь. Ладно, будешь моим консультантом? Я там, ребята, буду. Там, потому что тарихи, нелер бойынша, мусульманский комитет, мусульманский социалистический комитет, Мулан Руахитов комитет, просто аңлатыр үшін. Это, пожалуйста, конечно. Рәхәтләнеп эшләде. Менә дигән спектакль чыкты. Эш сезондан күбрәк бара алмады, чөнки менә бит тәрҗемә әсәр түгел, просто авыр әсәр, карарга авыраны. Шуңа күрә менә бөтен тамашачы, бөтен милләтләргә кагыла. Җитди әсәрләрне карарга яратмый тамашачы. Ул бит дөрес аңлагыз, ул бит театрга күңел ачарга килә. Ничектер повседневностьтан китәр өчен, көнкүрештән китәр өчен. Аның башка сәбәбе юк. Ул килми менә, мин шундый гыйбарәт алырмын, мин хәзер менә тетрәндергеч хәлдә калырмын, мин шундый хис. Күбесе җирми шуны эзләп. Ул просто килә, кемнеңдер хатын алып килде ниһаят. Әйдә инде фәнис, әйдә инде барып, ничә еллар буе сине теге, ярый, әйдә, антракта. Нормально. Ничек тә булса түзәрмен. Ул бит төрле тамашачы, төрле сәбәпләр аркасында килә театрга. Шуңа бар әлбәттә, сез бар тагын бик күпләр, кем безнең мәсәлән 20% залда хәзер безнең чын тамашачыбыз. Ул безнең белән теләсә кая барырга әзер. Теләсә нинди, ул безнең арада ышаныч бар. Алар безгә доверять итәләр, без аңлап куркмыйча, калганнар инде күбесе ышраклы кешеләр. Бүген футболга эләкмәде билетлар, театрга барырбыз. Распространитель килде заводка, таратты билетларны. Скидка белән, ташламалар белән. Барыйк әле, давай. Күптән булганбыз юк Камалда. Мин соңгы тапкыр вообще Тинчуринда булдым. Камалда күптән булмады, әйдә барыйк. Шулайрак, аның теге һәм ул шулай булырга тиеш, ул дөрес. Ул килә, ул тамашачы, ә без аны үз итәбез. Бөтенсен түгел, 100% түгел. Ләкин һәрбер берничә ел
менә шушы 20%-га тагын берничә процент өстәлә, минемчә. Менә шулай, театр ул төрле, театр ул катлаулы да, җиңел дә, яхшы да, начар да булырга тиеш, мөмкин, тиеш. Шуңа күрә рәхим итегез театрга һәм игълан итмичә булмый. Хәзер менә ярты сәгатьтән, 35 минуттан Кариев театрында беренче яшь режиссерлар лабораториясе башлана, Тамга дип атала. Төрле төбәкләрдән 4 режиссер килде, икесе Мәскәүдән, берсе Норильскидан, 4-нчесе Уфадан. Алар балалар өчен һәм үсмерләр өчен яңа текстларны куялар. Бер атна эчендә. Ул тулыканлы спектакль түгел, ул спектакльнең эскизы. Менә сезне чакырам. Теләгегез булса, вакытыгыз булса, килегез. Не обязательно сәгать 4-кә килергә, ул сәгать 9-га хәтле, 10-га хәтле барачак. Чөнки без һәрбер спектакль эскиздан соң без фикер алышабыз, чакырылган кунаклар да бар, үзебезнең журналистлар, шәхесләребез дә бар. Һәм беренче миңа мәсәлән иң кадерле гади тамаша, гади беркем дә гади түгел. Кеше театрга килеп, минем шундый җавабым бар. Гади халык театрга йөрми. Килде икән кеше театрга, димәк ул гади кеше түгел. Ул уже элита. Менә шулай. Рәхмәт сезгә игътибарыгыз өчен, гафу итегез. Күтәрмәслек тема ул 3 сәгать, 2 сәгать ярым. Аның турында белмим. Мин укыдым берничә еллык институт культурада, мин укыдым целый курс минем современный театральный процесс иде. Анда без һәр атна очрашып 3 сәгать мин укыдым менә нәрсә Франциядә. Ул бит контекст бик мөһим. Контекст дигән нәрсә. Без, мәсәлән, үзебезнең татар театрына дөрес бәя бирәбез, тик контекстта гына. Менә рус театры ни хәлдә, менә Франция театры, менә Кушма Штатларында нинди театр, без нинди мәдән, без нинди урын алабыз. Без түбәнме, югарымы? Минемчә без бик яхшы хәлдә. Чынлап та, начар хәлдә түгел без. Безне беләләр. Безне керткәннәр күптән түгел Яндекс службасы, безнең катнашыбыз булмады, без үзебез теге шаккаттык. Алар безне включили в 20 лучших российских театров. Камал театрына әйтәм. Без әйдәп баручы театр, без үзебезнең арттан башка театрларны тартабыз, аларның сәнгате югарлыкка менгезергә тырышабыз. Димәк, эш бара, бер урында туктамый, инде ялгышлар, хаталар булса, гафу итегез. Килгәнегез өчен рәхмәт.